Привет. Прямая трансляция будет? А, будет? Просто здесь запутали. Идем. Прямо в дверей ходят. Вот стульчик. А что мы с одной точки будем? Нет. Возьмешь стульчик, где удобнее. Ну, насколько вот тебе хватит? Ну, ты снимаешь зал, я буду... Да. Я зал буду снимать. Средненькие, крупненькие. Так, у меня Ну, только это... Давай не будем. это для тебя приготовил. Здесь 5 метров, далеко не ходи. 5 метров. Вот. Других нет. Я сам со сцены вытащил. Ну, кругляшком так вот. Любимочки. Что у нас вообще дальше? Что план-то какой хоть? Все. Сначала до обеда работаем. Потом какие-то группы идут в какие-то другие места там фотографировать. Нам туда не надо. Мы работаем здесь до конца. А, мы не будем эти всякие столы? Нет, смотри, здесь все заканчивается в обед. И мы по секциям разъезжаемся. А вот секции же А говорят. какие секции? В 2 местах? В 2 местах. Но там уже прямой не будет. Нет, там прямой не надо, скорее всего. Ну, будет. 112. 11:30. Да? А зачем тебе такой длинный шнур? Дай мне... А, у тебя там это... Это лучше. Прямая трансляция. Есть. Я же тебе сказал, есть. Не сказал ты, а надо секретарю сказать. Она сказала ей сообщить. Актаныш районы тормышның барлык өлкәләрендә дә үсеш алган республиканың иң матур төбәкләренең берсе. Татарның керсез күңеле, борынгы йолалары, күркәм гадәтләре тупланган изге җир ул Актаныш. Күз күрүмә җитмәс басулар, хәтфә кырлар, шау-чәчәккә күмелгән бакчалар, төзек йортлар, матур урамнар — бу да Актаныш. Туган якка булган мәхәббәтне саклап, районның дәрәҗәсен күтәрүгә йөз тоткан тырыш, уңган халык яши биредә. Татарская АССР. Районный центр Актаныш меняет свой адрес, уступая место вводом Большой Камы. Актаныш районы тарихы 1930 еллардан башлана. Актанышның үзенә исә моннан 110 еллар элек нигез салына. 1930 елның 10 августында Бөтенроссия үзәк башкарма комитеты карары белән Актаныш районы төзелә. 1900 елда Актаныш районы Калин һәм Актаныш районнарына бүленә һәм 1900 елның октябрендә алар Сабаттан бергә кушыла. Район үзәге Актаныш булып кала. 1900 елның 1 февралендә Минзәлә колхоз-совхоз территориаль производство идәрәсе составына кушыла, ә 1965 елның 12 гыйнварыннан калыптан оештырыла. 1931 елда Актаныш 1937 елның нәтиҗәләре буенча көпчәкле тракторлардан файдалану буенча Татарстанда гына түгел, Союз буенча беренче урында.
Soğuştan soň awul ýylygy iqtisadyny baýa bosturu bik awur şartlara hem uzakka sozuldy. 1940 ýylyň ýerisinde başlangan Büyük Vatan Soğuşuna 20.380 ýurtdaşybız keldi. Tik olaryň 11.377-sine ondan aylanıp goýup nasip bolmaý. Bugünkü rayonda nibara 12 Büyük Vatan Soğuşy veterany isen sag, turmuş şartlaryny ýaxşylaw maksadyna işler işlene. 1969 ýylda Oqtanish rayon o'zining tuzilishi eskiz proyekt ishlana ham zo'r tuzilish boshlana. Oqtanish rayon o'zagida o'zak kotelni, pochta, telegraf, harbiy komissariyat, rayon ichki ishlar bo'ligi binolari, suv asfalt zavodi, himchist kir yo'l kompleksi, universitet, o'zak rayon davoxonasi, urug'chilik laboratoriyasi, apteka, yong'indan saqlash posta, rayon madaniyat yurti, rayon gazet redaksiyasi, sotsial yo'qlov idorasi, 8-hunar училищесі, базар binalari ham bundan tashqari bek ko'p turar yo'llar tuzildi. Obyektlar tuzilgan bir rayon o'zaklarga yashillantirishga ayricha ahamiyat beriladi. Yildan yil aholi aktivlasha shular etib qimmatli rayonga keldi. Bugün ol 203.400 kvadrat kilometr meydan, 87 avul, 26 avul jördegi ham 29 mingdan ortiq xalq. Rayonda olib borilgan üstünlük yo'nalishlarining birisi yashov ijtimoiy şartlar tuzilib, rayonda sotsial iqtisodiy madaniy yordamdan avullar bilan tutashtiriladi. Bor avullarida da madaniy sport quriliqlari yurtlar tuziladi. 2000-yılda Oqtanish ham Ilish rayonlari orasidagi Sun yılgası aşağı ko'pir tomtaqalı tüzde açıldı. Әлеге чара iki söylem davlat, Татарстан ham Башкортстан orasındagi do'stlik ko'pirlikka uyuq. Rayonning kelajak o'sishi bilimli kadrlarda, zamonaviy texnologiyalardan keng ham erkin foydalana oladigan nazarlar bo'lishi ma'rifat. Bugungi kunda rayonda 38 bilim beruvchi учреждениялар ishlaydi. Ulardan 2 bola Olarning ikisi boshlang'ich, ikki boshlang'ich maktab bolalari boshlar, 20 tub, 8 o'rta, 1si kliniklari shaklida bolalar bog'chasi amalda. Shulay maktabi, hunariy texnikum, salatli bolalar uchun gumanitar gimnaziya internat Татарстандагы түгел, Россиядә дә танылган o'quv yurtlaridan. Мәгариф ocaqlarining turishi yildan-yil o'zgarishda, bino kapital sikllantirib, yangidan tuzilgan bolalar bog'chalarining material-texnik bazasi nig'itila. Rayon maktablari kerakli kompyuter ham multimedia texnikasi bilan jihozlantirildi. Baxtli turmush ham o'ngishli ishchilik negizi kishilar 2018-2019 yillarda rayon o'zak xonadonlarida remont o'zdirildi. Salomatlik saqlov uchrejdeniyasi yangi jihozlar bilan boyildi. Rayon o'zak xonadonasi territoriyasidan mashg'ulotlar o'tkazildi. Rayon bo'yicha feldsher-akusherlik punktlari tuzuv yo'nalishida ko'lamli ishlar boshqarildi. Oqtanishlilarning fizik aktivligini ko'taruvda 180 sport zali ishlaydi. 18 sport maydonchasi. Bolalardan tugul ulkanlar da o'z sertifikatlarini nig'itgan sport maktabi, Otar sport kompleksi, loyiha binolari, bo'lak ham nurkash yong'i bazalari, Do'lqin yuzuv basseyni, xalq salomatligini nig'ituv yo'nalishida o'z ishchanliklarini jeldiradi. Rayon xalqining yolg'on ko'ngilli ham foydali rayonda 105 avul uchrashuvlar ishlaydi. Avul madaniyat yurti, 33 avul klubi, Alfiya Abzalova ismidagi rayon madaniyat yurti, Yoshlik 32 kitobxona, rayon o'zak ham bolalar kitobxonasi, bolalar san'at maktabi hamon bo'lishasi bor. Oqtanish rayoni tug'an yoqda ilmiy muzeyi ishlaydi. Tatарстан Respublikasining davlat ijro hamkorligi va Jerevas urug'lari 15 tijorat xalq ismini ega. Oqtanish ul eng ilk mul o'ng'ish o'stiruvchi ikkinchilar bilan ikkinchisi degan maqtovli ismga yer ularimiz so'nggi yillarda ekmek egu qozonishlarimiz ayricha zo'r. Barakatli to'fraqda yegar jeb, rayonimiz eginchlari mol o'ng'ish o'stiruvga erishib, respublikamiz ko'lamida eng buyuk o'rnini yog'o'ga erishdi. Yillar bo'yi tajriba texnologiyalar, dunyo bilan oldingi texnika, borliq agrotexnika o'z o'rnida ham sifat bilan boshqarib chiqdi. 2009 rekordli o'ng'ish 100 tonnadan ortiq oshlik
җыеп, Актаныш игътибар җыю нәтиҗәләре буенча республикада ең югары нәтиҗәгә иреште. Как добрый пример для всего Юго-Востока становится Приморова Актанышского района. Находясь в одинаковых условиях, но за счет настойчивого внедрения в последние годы культа высоких технологий, именно культ технологий, собрали 180 тысяч тонн зерна, что 2007 года. Игенчелек тармагы 60-70 елларда шактый күтәрелә, үсә. 1966 еллар буенча Актаныш районы СССР халык казанышлары күргәзмәсенең беренче дәрәҗәдә дипломы бүләкләнә. 1970 елда ашлык хәзерләү буенча ирешкән районга КПСС өлкә комитетының министрлык советының күчмә кызыл байрагы тапшырылды. 5 центнер уңыш биреп, район бөртеклеләрдән югары уңыш үстерәләр. Яшь авыллыгы ул иң зур басуларыбызда быелгы уңышта күркәм муллыгы. Безнең һәм дигән киң дәрьяның бер тамчысы. Ләкин үзәр тормышы көннәр берләштергән еллар дәвамында районыбызның җитештерү күрсәткечләре, икътисади халәте, киләчәккә юнәлешләре уңышлары ныгый. Авыл өлкәсендә Актанышның иң беренче игенчелек булса, аның икенчесе терлекчелектә продукция җитештерүдә да заманча технологияләр кулланыла. Фермаларны төзекләндерү, реконструкция эшләре куланышлы алып барыла. Яңа технологияләр хезмәтенә төгәл оештыру белән оста бәйләп алып барыла. Тырыш хезмәт аша алынган иң татлысы төбәгебездә фермерлык хәрәкәте җәелдерелгән, актив эшләп килүче 40тан артык крестьян фермер хуҗалыгының 18 сөтчелек, 12 кошчылык юнәлешенә өстенлек җитештерелгән продукциядән алып килә. Актаныш бәрәкәтле җир, изге җир бик күп талантлар үстерергә сәләтле. Шәхесләр арасында кемнәр генә юк. Республикабызның беренче президенты Мехмед Шәрипович Шәриев, трагик артист Мөхтәр Мутин, җырчыбыз Әфия Нурбая, Гали Зиятдин, атаклы баянчы Керем Сатиев һәм башка бик күп танылган шәхесләребез Актаныш дигән исемне бик еракларга танытучылар. Актаныш һәр вакыт хезмәтләр, ватанга гаиләгә мәхәббәт, ата-балаларны һәм ыгыры яхшыга омтылыш тәрбияләп Актаныш районы үзәге чисталыгы күпләр өчен матур, талаучы, хезмәт сөючән. Актаныш районында яшәүче булу ул тарих үткән сукмак була, якты яшәккә юл алу. Хәерле исәнмесез хөрмәтле иптәшләр, кадерле кунаклар, райондашлар. Актаныш районы төзелү Актанышның 1310 алган Чыршкама архивының тарихи мәдәни мирасы һәм бүгенгесе төбәкара фәнни-гамәли конференцияның пленар башлыгыбыз. Президиум составын сәхнәдә үз планын алуын телибез. Фатил Навап улы, Актаныш мөфти башлыгы. Фатик Римулы, Татарстан фәннәр академиясының Шәһабетдин Арҗани исемендәге тарих директоры докторы. Олег Ришат улы, Татарстан фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры буенча урынбасары, фәннәр кандидаты, Фәннәр академиясының институтының халыкара хезмәт белән элемтәләр буенча директор урынбасары, милли мәгариф тарихы һәм теориясе үзәге педагогия фәннәре кандидаты, Султанова Рауза кызы, Татарстан фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать декоратив бүлеге мөдире, докторы һәм Бөркет Әхмәтҗан улы, тарих фәннәре кандидаты, доцент, танылган археолог. Рәхим итегез.
Сәмсіз хайырлы күн, хөрмәтле шақырылған қонақтар, хөрмәтле район Татарстаннан, Казан шәһәреннән, Башкортстан, Каш шәһәреннән килгән қонақтар, рөхсәт да бу конференция Актанышның үзендә, Актанда сәламләп китәргә. Безнең өчен зур вакыйга, зур бәйрәм. Yönelişte işini apargan, hizmet koyan, bu 97% нәрсәген әйтәсем килә. Район дөрестән тып яшәеше авыл хуҗалыгы, продукциясы җитештерү һәм әлбәттә иң зур тарихи бурычы бүген Актаныш районының татар дөньясына ул бүгенге көндә дә барыбер шәхесләр бирүче төбәк булырга тиеш дигән максат куеп яши район халкы, район җитәкчелеге. Бүгенге көндә сез күреп киттегез һәм беләсез дә, барыбер инде безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрипов Шәймиевне биргән район, Әлфия Павзалованы биргән район, Шәйгаздан Шәймәдановны биргән район, Мөхтар Мутинны биргән район. Күп язучылар, шагыйрьләребез Гамил Абзал, Нурбаян шулай күреп киттегез. Хәзер яшь буын безнең горурлыгыбыз, инде ничә еллар Актаныштан чыккан вәкилләр, татар язучылар берлеген җитәкли бүгенге көндә дә Данил Салих, бүгенге көндә җитәкли татар язучылар берлеген. Күп шәхесләр бар өлкәдә биргән район булып тора һәм дөрестән дә киләчәктә дә ул шундый шәхесләр биргә тиешле район дигән бурычыбыз бар бүгенге көндә. Ул теге официаль бурыч булмаса да, үзебезнең һәрбер шәхес, һәрбер кеше алдында куела торган максат дип әйтеп китәр идем мин. Шуңа күрә дә инде барыбер инде мәгариф системасы ничек кенә булса да, мәдәнияте, сәнгате бүгенге көндә саклануына түгел, тагын да нинди дә югары дәрәҗәгә җиткерергә дигән максат куеп яши Актаныш халкы бүгенге көндә. Әлбәттә, яшәешнең барыбер продукция җитештерү, товар җитештерү әйтеп кителде. Авыл хуҗалыгы продукциясы җитештерү безнең төп максатыбыз булып тора. Әлегелектән безнең Актаныш игенчесе дигән исем булган, борын-борыннан фильмда да күрдегез сез аны. 40 елда безгә МТС беренчеләрдән булып Ленин орденына ия булган, МТС булып торган. Шул көннәрдән башлап быелгысын елганы гына алсак та, фильмда әйтеп кителде 180 мең тонна дип. Быел инде без 200 мең тонна икмәк җыйдык. Уртача гектарыннан 45 ситнек уңыш алып, республикада 5 район арасына кергән иң күп икмәк җитештерүче район арасында булган район булып торабыз, әйтергә кирәк. Шул вакытта инде терлекчелек продукциясе җитештерү безнең төп максатыбыз булып тора. Тәүлегенә бүген инде без 200 тонна сөт җитештерәбез. Хуҗалыкларда инде 35 мең крейс бар, безнең шәхси секторда 12 мең крейс бар. Савым сыерлары безнең 13 мең, шәхси секторда 5 мең. Ягъни иң күп сарык асраучы, иң күп ат асраучы район булып торабыз бүгенге көндә. Районнарның берсе булып торабыз бүгенге көндә. Шуңа күрә терлекчелек белән игенчелекне бәйләп, әлегелектән килгән гореф-гадәтләренә туры килеп, матур итеп хезмәт куючы халык яши бүгенге көндә. Әлбәттә, һәрбер ил, һәрбер республика, һәрбер район дип әйтер идем мин, аның киләчәген кеше капиталы билгели. Шулай булгач, без аны соңгы елларда бигрәк тә нык тоябыз. Ни дәрәҗәдә технологик революцияның нәтиҗәләре илләргә кереп барганын, әлбәттә, бөтен илләр арасында кеше капиталы өчен ничек көрәш барганын, аның нигезендә бар мәгариф системасы ята, безнең балаларыбыз ята. Шуңа күрә төп максатларыбызның да берсе бүгенге көндә яшь буынга ничек итеп төпле белем бирү, төпле тәрбия белү белән беррәттән ничек телләр бирү,
ничек итеп яңа технологияларга өйрәтүгән 21 гасыр таләпләренә туры килә торган яшь буын әзерләү безнең төп бурычларыбызның берсе булып тора. Әлбәттә, моның нигезен мәгариф системасы билгели. Шул вакытта инде безнең база мәктәпләре бүгенге көндә җиде. Матур гына әйтеп, муниципаль мәгариф белү системасын эшләп бетереп киләбез бүгенге көндә. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия инде быел менән 10 ел булагының оешканында рәхмәт президентыбыз Рөстәм Миннехановка, Нургали улы Миннехановка, аның әмере белән бу 2011 елда барлыкка килгән мәктәп. Күбегез инде аның белән таныш. Менә соңгы хәбәр инде Алла бирсә, быел без анда яңа здание салабыз. Күптән түгел әле хәл ителде. Минтимер Шарипович Шәймиев ярдәме белән президентыбыз Рөстәм Миннеханов ярдәме белән шу көннәрдә без анда 462 урынга яңа мәктәп бинасы сала башлыйбыз. Гимназия белән тулысынча яңа бинага күчә. Һәм инде республика авыз киңәшмәсе быел Актаныш районында үтә. Авыз айында бу мәктәп инде безнең файдалануга тапшырырга тиеш булып тора. Шуңа күрә безнең өчен ул шулай бик зур вакыйга. Күрше районнардан да бирде катнаша безнең мәгариф бүлеге җитәкчеләре. Шул акта делегациялар катнаша. Моңа кадәр да безнең бу гимназиядә күршеләребездән, Башкортстаннан, Оренбургтан балалар укый иде. Алла бирсә, киләчәктә тагы да зур мөмкинлекләр булачак бу мәктәптә белем алырга, тәрбия алырга. Чакырып калабыз сезне, шулай бу мәктәпкә әйтергә кирәк. Инде матур итеп барыбер без максатыбыз үзебезнең туган телебездә балалар бакчаларыннан башлап, башлангыч белем, орта белем бирү һәм махсус орта белем бирү. Шушы линияны без тормышка ашырырга дибез. Ресурс үзе буларак Актаныш технология техникумы матур гына үзенең дәрәҗәсен үскәннән үстереп бара. Бүген анда 400-дән артык безнең студент белем ала. Бүген улның 4 югары уку йорты белән килешүе бар. Ягъни балаларыбыз беренчедән белем һөнәр ала, икенчедән инде туры алар югары уку йортларының 3нче курсына барып укуларын дәвам итәләр. Узган ел инде 8 балабыз, быел 12 балабыз Казан аграр университетына укырга керде. 3 белгечлек буенча без анда әзерләйбез халыкара стандартлар нигезендә. Алга таба тагын 2 белгечлекне әзерләйбез. 5 белгечлек буенча халыкара стандартлар нигезендә без анда әзерләргә планлаштырабыз. Белем биргә, профессия биргә планлаштырабыз. Һәм шу көннәрдә тагын Казан инновацион университеты белән килешүгә кул куелды. Тимирязева Асия Витальевна белән Power кандидатларны да без югары дәрәҗәдә, югары белем бирерлек дәрәҗәдә үзебездә әзерли башлаячакбыз. Шуңа күрә бу безнең төп юнәлешләребезнең берсе булып тора. Актаныш коррекцион мәктәбе, Актаныш кадет мәктәбе үзләрен шулай ук матур итеп республика мәктәпләре арасында үзләрен күрсәтеп киләләр. Икенче зур бурычыбыз, максатыбыз 21 елга Алла бирсә, Актанышта инде зур горурлыгыбыз булып тора безнең Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Һәм быел тоже бурычыбыз максат итеп куябыз. Актанышта дәүләт театры ачуны. Бүген Актанышта инде безнең 50-дән артык театр эшләп килә. 10 халык театры бар, 1 муниципаль театр бар. Әле күптән тыңлана Киров авылының халык театры Идел-Йорт фестивалендә гран-при алу дәрәҗәсенә иреште. Иске Кырмаш коллектив Актанышның үзенең халык театры инде бу дәрәҗәгә ирешкәннәр иде. Тоже безнең өчен зур горурлык, зур дәрәҗә. Шуңа күрә президентыбыз Рөстәм Миннеханов тарафыннан да бу мәсьәләне эшләп бетергә дигән әмер бирелде. Әгәр дә ул максатка да ирешәсәк, ул безнең өчен зур тарихи вакыйга булыр иде. Чөнки шушындый авыл районында 2 дәүләт учреждениесе булу, дәүләт җыр һәм бию ансамбле, дәүләт театры булса, ул күрелмәгән вакыйга булыр иде дип әйтәбез бер. Ну, Актаныш халкының моңа хукукы бар дип әйтер идем мин. Үзенең эшләнеше белән дә, биргән шарыслары белән дә, үзенең әйткәндә, шуңа күрә без ышанабыз, бу максатта безнең тормышка ашыр дип. Шуңа күрә инде хөрмәтле кунаклар, әле безнең бу программа 2 көн дәвамында дәвам итәчәк. Бүген инде безнең пленар утырыш, аннан соң инде безнең
Абет ашағаннан соң секцияларда біздің сөйлесулер devam edecek. Irtegade bizning programma var. Ağayda dövlətlər bio ansamblının biz çalışların qarabı sizin bilan şulay gumanitar gimnaziyanın işçiliği bilan tam bir qabat Aqtanish muzeyi şulay birinchi prezidentimiz Timur Shaymiyevning muzeyində Abayda qonaqda degan parkda biz sizin bilan qarağa planlaşdırabız. Men to'la ishtarakli uchrashuvlar biz kutib qolamiz sizin bilan. Şimdi sonunda ayttılar, men baribir boshda aytib ketasim kela, o'zgan yil endi biz Aqtanish rayonining 90 yilligini belgilab o'tdik. Aqtanishning o'zining tuziluvini 310 yillikni belgilab o'tdik. Bek zo'r rahmat Tatariston Fanlar Akademiyasina, aning yetakchisi Maksim Halimonovga, Salahovga. Mana bugungi kunda da Tatariston Fanlar Akademiyasining endi darajali qonaqlar, martabali qonaqlar bizning konferensiyada qatnashuvini tug'il, ular bu konferensiyani uyushtirishida bo'lib turadi. Shunga ko'ra ular bilan birlikda biz kelajakda da shu yo'nalishda ishchilarimizni olib borishga planlashtiramiz. Yubiley qissalarida ko'p charalar o'tkazildi. Shularning eng zo'risimlarning birisi albatta birinchi prezidentimiz Timur Shaymiyevga xizmat giroyini aning tug'an jetligida haykal qo'yildi, byust osildi. Aqtanish rayonida endi birinchi xalq jarchisi Alfiya Abzalova muzey ochilgan edi gumanitar gimnaziya bazasida yil boshida. Mana birinchi haykal qo'yildi Alfiya Abzalova. Bu bizning madaniyat o'shag'ida Alfiya Abzalova ismini yurtdi. Shu vaqtda har bir avlning tarixi, uning shaxslari to'g'risida jiyinliqlar chiqarildi. Muhammad Mirzayev Ibragimov yetakchiligida Aqtanishning butun shaxslari, yozuvchi shoirlar o'sib kelishi hammaga bu bek zo'r kitob chiqarildi, bek zo'r voqea. Umuman maqsad bu yubiley yilining baribir biz o'zimizning tariximizni biladish, avlodlarimizning tarixini biladish, ham bolalarni yil yozma aytib, eng muhimi o'sib kelishi yosh bo'limga berib qoldiradish. Tub maqsad shu. Shunga ko'ra mana bu konferensiyada shu yubiley yilining sharalarining davomi bo'lib turadi. Aytishga kerak, qachondan beri Aqtanishda 151 avul bo'lgan. 9 Mari avuli, Jida Rus avuli, bugünkü 87 avul. Bizning buğundalarning ko'pisini shu xatirlamayman. Yosh buğunlar bular butinisida qiziqli, butinisida kerak, chunki ular har bir so'zining qo'yan chiqqan, atilarning, anilarning, bobolarning qo'yan ekanini bilgan deyishlar. Shunga ko'ra shu yo'nalishda biz ishimizni davom etishamiz. Shunga ko'ra tilar edim, bek motor etib shu 2 kun ichida bizning konferensiyaning o'tuvini motor etib ishtalikli chiqishlar kutib qolamiz sizdan. Aralashuv, o'z aralashuv, fikrlashuv jonli tusda olib borilur degan to'liq ishonchda qolamiz. Ruxsat etingiz bugungi konferensiyaning ishini boshlab yuborishga. Birinchi etib endi men so'zni Ibadulin Marat Mingaliyevga berasim keladi. Fanlar kandidati, Tatar tarix instituti direktori o'rinbosari. Rahmat. Rahmat, hurmatli kollegalar, qadrli qonaqlar, ruxsat etingiz qutlov uchun so'zni Tarix instituti direktori Salihov Radik Rimichga berishga rahmat etingiz. Xayrli kun, qadrli do'stlar, hurmatli kollegalar, birinchi chiroqda Alibi konferensiya uzdurуда yordamlari uchun hurmatli Engel Navabovichga, Aqtanish rayoni xalqina Tarix instituti ismidan zo'r rahmatimni yetkazishga ruxsat etamiz. Aqtanish xalqi o'zining boy tarixli rayoni bilan g'ururlanadi. Чынлапты, bu o'rinlar asrlar davomida buyuk Türkiy tatar davlatlari she'rlari bo'lgan. Bu xunlar davlati, Türkiy Qog'onlik, Idil Bolgari, Oltin O'rda ham Hasan xonligi. So'ngroq Al-Ritada tatarlari boshqa xalqlar bilan birgalab Rossiya davlatchiligini MGTU xonini saqlauga zo'r ulush kiritganlar. Aqtanish yerida tatar xalqining o'zingchilikli madaniyati bарлыкка kelgan.
Milli Magarif үсеш алған. Ауыл хуҗалыгы, сауда һәм хәнәшәлек чәчәк аткан. Мәгълүм ки, Актаныш районы бик күп атаклы шәхесләрнең газиз ватаны. Алар арасында республикабызның беренче президенты Ментәлир Шарип улы Шаймиев. Аның исеме дөнья тарихына, Россия һәм халкыбыз тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Актаныш районы, Көнчыгыш Татарстанның башка районнары кебек, татар халкы тарихы һәм мәдәниятенең иң мөһим үзәкләреннән берсе булып тора. Күптән түгел кабул ителгән татар гамәл стратегиясендә әйтелгән, дәүләтебез һәм халкыбыз тарихын аңлау һәм аны объектив бәя бирү өчен иң башта гаилә, нәсел, авыл, район, шәһәр тарихларын өйрәнергә кирәк. Бары тик шулай гына милли урынны саклап калырга мөмкин. Бүгенге конференция тарихи дөреслекне торгызуда мөһим бер адым булыр дип ышанам. Ул халкыбыз белән горурлану хисен тагын да артырырга булышыр. Киләчәк перспективаларны билгеләргә ярдәм итәр дип уйлыйм. Уртак эшебездә барыбызга да уңышлар телим. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шуннан да безнең институтның Актаныш районы белән Эңгелнавапыч белән уртак хезмәттәшлек, уртак эшләр инде берничә ел дәвамында бара, һәм уңышлы бара. Һәм менә шул берничә ел дәвамында эшләнгән зур эшләргә рәхмәт йөзеннән без хөрмәтле Эңгелнавапычка тарих институтының рәхмәт мактау грамотасын бирмәкче идек. Коллегалар, Рәсәтбеттегез Татарстан Фәннәр Академиясы исеменнән сүзне котлау өчен Исамов Олег Ишатуллына бирергә. Хәерле көн, хөрмәтле Эңгелнавапыч, хөрмәтле якташлар, актанышлар, коллегалар, килгән кунаклар. Эңгелнавапыч сезне һәм барлык актанышларны Татарстан Фәннәр Академиясы һәм аның шәхсән аның президенты Салахов Мәгъзум Халимулла улы исеменнән шын күңелдән тәбрик итәргә. Актаныш бистәсенә 310, районына 90 ел дип әйтсәк тә, ул инде бераздан шартлы саннар, чөнки без беләбез, Актаныш төбәге күпкә борынгырак, күпкә байрак, аның тарихы кирәк тә торган иде. Шунысы куандыра, Актанышның бүгенге көне дә шатландыра. Актанышлар алар терлекчелек, игенчелек өлкәсендә генә түгел, алар яшәешнең башка өлкәләрендә дә сынатмыйлар, беренче урыннарда баралар. Шын күңелдән шатландык, яңа гына булган Идел-йорт театр конкурсында Кировларның беренче урынга гран-при алуларына шын күңелдән аларны да тәбрик итәбез. Якташларым, сезгә дә кайнар сәлам. Шулай ук барлык якташларга, сезгә барыгызга да сәламәтлек, иҗади уңышлар, үзегезнең талантыгызны, сәләтегезне югалтмагызны телибез. Актаныш районы бүгенге көндә ул иң беренче чиратта тагын безнең милли кадрлар әзерләү үзәге дип әйтер идем мин аны. Менә бу бүгенге көндә эшләп торган сәләтле балалар гимназиясе һәм менә яңа гына әйтеп киткән Эңгелнавапыч әйтеп киткән шатлыклы хәбәр, яңа бина төзү, бу инде тагын да шушы әйберне асытырган материал, шушы хәбәр дип әйтик инде. Шын күңелдән барыгызны тәбрик итәм. Бу котлауларга безнең тагын Галимҗан Ибраһим исемендәге институт коллективы хезмәткәрләре, аларның бер яртысы бүген монда утыра, икенче яртысы Zoom артында катнаша. Һәм шәхсән институтның директоры Ким Мөгаллим улы Миңнуллин исемендә сәламнарны, котлауларны җиткерәм. Һәм конференциянең эшенә уңышлар телибез. Бу безнең соңгы очрашу булмас. Безнең әле хезмәттәшлеккә тирән планнар бар. Без аларны сөйләшәбез, алар турында әле актанышлар белән яңадан тагын сөйләшеп үткәрәс чараларыбыз бар. Һәм бүләк итеп без сезгә үзебезнең хезмәт җимешләребезне тапшырасыбыз килә. Бурамда иң беренче дип Тукаебызга багышланган беренче безнең институт тарафыннан эшләнгән, гомумән татар шәхесләре арасында беренче булып эшләнгән персональ энциклопедияны тапшырасыбыз килә. Габдулла Тукай дигәчтен актанышлар һәр вакытта әйтәләр, башкорт далларында дигән кымыз эчү ул башкорт далларында булмаган, ул безнең Мәшти авылында булган, Габдулла Тукай шунда булган икән дип әйтәләр һәр вакытта да. Министрлыкка килгәннән соң Эңгелнавапыч әйтә, Ялидә милли мәгариф белән шөгыльләнә торган бүлек булырга тиеш.
дейтіп бізді мәжбүр еттіріп шындай бүлік түзітті ол. Бүлігіміз бүгінгі күнде енді бик умышығына эшләп келе, һәм біз бірінші хезмәт җимешләребезне күреп шатланабыз. Безнең өр-яңа татар балалары өчен туган тел дәреслеген эшләп чыгарлык 4 класс өчен һәм бүген инде аның 5-нче, 6-нчы, 7-нче класслар өчен дә эшләнеп бетте. Буларны да тапшырасым килә. Мөммәдән монда безнең яшьләрдә иңгән напыш шулай ук аның ярдәме белән бәйле әйберләр. Безнең дәүләт программасына мәҗбүри рәвештә сүзлекләр мөмкин хәтле күбрәк чыгарга тиеш дип, иңгән напыш безне мәҗбүр иттереп, менә шундый сүзлекләр эшләргә мәҗбүр итте. Һәм 5 ел эчендә без 24 сүзлек чыгарып ташлаганбыз, үзебездә кызып китеп. Мин монда берничә сыйнап килдем, менә бу татар теленең аңлатмалы сүзлеге 5 тома, алар барысы да безнең монда яшьләрдә тутырылган. Аларны да тапшырабыз. Тагын бер генә әйбер, безнең инде Актанышның юбилей уңаеннан аерым бер бүлек әзерләдек. Бу Актанышка багышланган китап. Актаныш милли мәдәни мирасыбыз, Актаныш дигән китап әзерләдек. Ул китап безнең әзерләнеп бетте һәм шушы көннәрдә дөнья күрергә тиеш. Без инде аны аерым алып кайтып, монда сезгә презентацияләү бәхетенә ирешергә насыйп булыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә. Безнең бүген конференция кысаларында шулай ук яңа чыккан китапның презентация була. Бу Татары Уфимского уезда дигән китап. Сез монда залда булган кешеләр аларны кулларыгызга алгансыздыр инде. Һәм шулай ук тиражның бер өлешен без районга бүләк итәбез. İnşallah bütün sizin avlularda bu kitap bulur diye ышанабыз, чөнки анда нәкъ сезнең авылларның тарихы бирелгән. Һәм шулай ук безнең тагын бер бүләгебез бар. Бу инде безнең институтның фундаменталь хезмәте 7 томлы татар тарихы. Hörmətli kollegalar, qadirli qonaqlar, bugün bizning konferensiyada bik ko'p qatnashchilar, siz ko'rasiz, zalımızda ne kadar qonaqlar jyıldı. Şulay uq bizning Zoom aşa 100'den artıq xalq bizni tыңлап бара. Татарстанның төрле районнардан qonaqlar залда да утыралар һәм шулай ук инде безнең күрше Башкортстан Республиканың төрле районнардан, Уфадан безнең мәртәбәләр qonaqlarыбыз килде. Рөхсәт итегез, безнең Башкортстан татарларыннан котлау өчен сүзне хөрмәтле Мөхәммәд хәзрәт Галләмовка бирергә. Уфа шәһәренең Ихлас мәхәлләсе мәҗлесе рәисе. Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban, ham muhabbat esi bulgan Allah ismi bilen Gaziz halkım, Gali Janab Prezidium halkımızın şöhretli galimleri, şöhretli İslam galimlerimiz bizge şularını beyan etti. Adam bulasın milletini, devletini ayakta tutuşu bir kış vardır ki o tarihtir. Tarihine ne kadar yaxşı bilsen, şul kadar ilahiyatçı bulursun, şul kadar, şul derecede kadir hürmetin, şerefin bulur bu dünyada deyip bizlerge nasihat ederler. Ayy, bu hakikat. Men sizlerge ulug' vatanımız Rusiyanın millihi hem
мәдәни мәркәзе булган Башкортстаныбыздан һәм безләргә татар халкына муен тамырларыбыз кебек якын башкорт халкыннан да сәламнар алып килдем. Татарстан бүген җиреңне үбеп дидек дугалар гәүһәри һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Әлбәттә, безнең борынгы бабаларыбыз гыйлем, мәгърифәт, мәдәният үрнәкләре белән үзләренең тарихларын бизәгәннәр. Һәм бу бөек мирасны без йөрәгебезнең иң түрендә, иң нечкә кылларында саклыйбыз. Без бүген Актанышка бер өмет белән, бер мөхәббәт, үлфәт, сөю, сагадат белән килдек. Язылмаганнарны да күреп, укырга иранырбыз дип килдек. Азизларым, әлбәттә, бу тормыш, динебез ислам, ул тормыш дине. Ул шулкадәр тормышыбызның һәр хәрәкәтенә, һәр кырыена кагылгандыр ки, ләкин без динебез исламны гамәл белән генә ныгытсак, ул безгә көчле һәм таягыч булып кала бирә. Укы бишне бетер эшне түгел. Без заман балалары гыйбадәтебезне гамәл белән ныгытсак кына, бу җир йөзендә нәкъ Риза Фахретдин хәзрәтләре безгә насихат иткәнчә, без мөселман дөньясында дан дәрәҗә гыйлем, мәгърифәт гүзәллекләренә ия булган милләт балалары, без бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр һәм башка милләтләр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләт балалары. Менә шушы милләт балаларын бүген Актаныш үзенең җылы кочагына җыя. Әйе, көлтәне көлтә итеп тоткан көч, куәт, ул аны бәйләп торган бер тылсымлы баудыр. Менә шушы көлтә итеп без җыелдык Актаныш җиренә. Инде мин бу утырыштан, бу конференциядан гамәл ияләре булып, Актаныштан кайткач та, Россиянең нинди генә төбәкләрендә яшәсәк тә, сүзләребезне гамәлгә ирештерсәк иде дип дугалар кылмактамын. Менә шул гамәл һәм сүз хакында әһли ислам галимнәребезнең бер генә фикерен сезнең йөрәкләрегезгә мәгънәви ырлыклар итеп чәчәп, алар шытып чыксын да, үзенең бүреләре белән, шәшәкләре белән тормышыбызны бизәсен иде дип дугалар кылмактамын. Менә бер өйдә картайган песи яшәгән. Тышканнар аулый алмый, тота алмый башлаган. Өй хуҗасы бу мәсьәләне тиз генә аңлап алган да, өйгә яшь песи алып кайткан. Яшь песи бер атнада үтмәгән, монда ияләшкән тышканнар көтүенең яртысыннан күбен кырып та бетергән. Һәм карт тышканнар җәһәт кенә утырыш үткәргәннәр. Бу куркыныштан ничек котылырга, араларындагы иң акыллы, иң олы тышкан, миндә бик матур бер фикер бар. Бу яшь песинең муенына кыңгырау элергә кирәк. Песи кымшанган сайын безгә куркыныч килү хакында
хабар киләчәк кыңгырау тавышы белән дигән. Барысы да бу көчле фикер, соклангыч идея дип шыйылдашканнар. Һәм бу Олы Тышканның үзенә үк песейнең муенына кыңгырау илергә тәкъдим иткәннәр. Юк инде. Кем сезгә бу фикерне әйтте? Бу бит минем идея. Тышканны арабызда иң олы гәүдәле куярга тиеш дип әйтә сала. Олы гәүдәле Тышкан юк, бу гаделсезлек. Мин олы гәүдәле булсам да, песей белән чагыштырганда мин бик кичкенә. Песейнең муенына кыңгырауны иң җитез булганыбыз токсын. Һәм бөтенесе дә иң җитез Тышканга борылалар. Ул да юк, бу гаделсезлек. Мин җитез булсам да, песей белән чагыштырганда бик әкрен йөгерәм. Әйдәгез бу эшне арабыздагы иң кыю Тышканга тапшырыйк, диләр. Барысы да иң кыю Тышканга борылалар. Һәм иң кыю Тышкан әйтә, әйе, мин әлбәттә бик кыю, ләкин мин бит ахмак түгел. Бу бит үз-үзеңне үтерү. Мин бу эшне башкармыйм дип баш тартты. Менә шулай бер артлы Тышканнар баш тарттылар. Ә инде яшь песей тагы да бер атнадан Тышканнарның бөтенесендә кырып бетерде. Бу риваяттан шундый бер дәрес алабыз, кардәшләр. Әгәр дә безнең фикерләребез, максатларыбыз менә сүздә генә калса, әгәр дә без аны гамәлгә ашыра алмасак, аның азагы үкенеч, трагедия булып бетүе мөмкин. Мин халкыма сезләргә зирәк зиһен, камил акыл, тулы иман белән улуг ватаныбыз Русия ва җәннәт кебек мәмләкәтләребез, Татарстан, Башкортстан күкләрендә бәхет кояшыбыз, җиһан кочагында именлек йолдызыбыз балкысын дип дуалар кылмактамын. Инде без кунакка килдек Актанышка. Кунакка бүләксез килү, ул тегермәнгә бодайсыз барган кебек диләр. Әйе, иң шәрәфле, иң зур бүләк, кардәшләр, гасырлар төпкеленнән килгән бер хакыйкать, ул китап, ул язма, чөнки ул мәңгелек. Бу борынга гарәп, грек, армяни халыкларында да шулай. Аллаһка шөкер, безнең татар, башкорт халкында да бу шулай. Хәзер безнең мәгънәви бүләкләребезне бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллегенең җитәкчесе, Уфа Ихлас мәхәлләсенең имам хатибы, яшь галим Альфред Дәүләтшә, сезнең каршыгызда. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Ингел Навапулы, хөрмәтле Римулла, хөрмәтле конференциядә катнашучылар. Сезгә зур рәхмәт. Әлбәттә, без инде Башкортстаннан, Уфа шәһәреннән күп сәламнар җиткерәбез барчагызга да. Изге җомга көнегез мөбарәк булсын. Һәм инде бу конференциянең һәм бу сезнең гамәлләрегезнең һәм уртак безнең гамәлләребез хәерле булсын. Зур рәхмәт сезгә. Һәм әлбәттә инде мәгънәви бүләгебез быел 2020 елның инде хезмәте, Ихлас мәхәлләбезнең хезмәте, ул Ихлас Шәриф журналының матбугатының 10-нчы саны Ингел Навапулы сезгә. Зур рәхмәт. Алла рәхмәт ясын. Хәзер инде котлау өчен сүзне бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән Бөрханов Альберт Әхмәтҗан улына бирергә тегез.
hürmetli cemaat, hürmetli milletveşler, hürmetli Engel Naoviç, hürmetli tanışlar, hem bunda kelgen Pakistan'ın hem Tataristan'ın tübeklerinin, rayonlarından kelgen okutuvchilar, muzey hizmetkarları, tübekçiler, galimler, her bir yüzünde bütün Dünya Tatar Kongresi'nin yetakçileri Vasil Gayaz Ulu Şahraziyev'den, Danis Panis Şakirov'dan hem başka bizim yetakçiler, hem kolektif isimden sizge bir zor selam kazandan. Benim şu günlerde bizim Künçüküş Tatarstan'da yürügenim. Geçen ağzından kayda buldum, ağzından kayda bunda girip düştüm. Nerse etip giderek gerek. 2020 yıl bir katlalı olasız biləsiz. Bu konferansiya turda meneler 18 yıldan beri turganım, özürlüğüne var iyi. Lakin turmuş özgertti, bunda objektivnik, subjektivnik faktörler arasında bu konferansiya biraz uzun takitti. Lakin çok mıhalı jıyılgan, bu neticeli konferansiya bulurga tiyiştik yaşanan, şolay bulurdu da ulayım. Siz biləsiz 2020 yılda bizden indi Tatarstan'ın 100 yıllığı, Aktanış'ın 90 yıllığı, hem başka rayonlarında yubileyleri bu uzip gitti, hem 75 yıllık Büyük Vatan Savaşı'nın. Bu yıl indi 2000 stratejiyanı biz indi Türk regionlarda öğrenip çıktık, halana basılıp da çıktı bana. Siz onu biləsiz, tarih institutlar katlaştık, hem başka institutlarda, hem tübekçilerde, hem galimlerde. Bana kitaplar basılgan, bugün elektriği bitmedi, alalım toratlarga teyişler. Ana hazır bu yazılan kağıtda dokumentini biz turmuşka yetkirge teydik. Bu dokumentine qaraganda türlü yaptan tarih, avullar tarihi, hem tübekçilerge de mında zor iktibar. Men bu üzerinden selamlarını bizden Dünya Tatar Kongresi isimden hem bütün Rusya boyunca tübekçiler, Tatar tübekçileri, hem Respublika tübekçileri isimden etesim girer. Bizden son yıllarda ilk tarihte biz Tatarlar, Tatarstan'da bir avullarga itibar etmedik. Avul tarihi bizden bu fen dip sanılmadı. Lakin tüp tarih bizim Tatar'ın avulda yatar. Çünkü 16. asırdan beri Alekvasi regionlarda yeterek de bizim Tatar halkı avulda saklanıp kaldı. Onun tradisyası, onun teli, örüp adetleri, şul da o hazır, şul bara. Şunun için avulda yaşayacak kişiler, okutuvchilar, bibliotekalar, kitapxonada işlevchiler, muzey hizmetkarları, bir ilk neft taşlagan harbiy kişiler de pensiyaga chiqqach, avul tarihi ushchazalarini tuziy boshladilar. Bir qiziqsinib tarix. Hozir shoptigina kitaplar chiqadi. Mana 2015 yildan beri butun Dünya Tatar Kongresi ham bizning tübeklarda, Rossiyaning tübeklarında, Tatarstanda, Boshqirdistonda eng aktiv tübekchilar uyushmalari tuziy boshlandi. Bizning natijalarda ko'p. Biz yil sayin bir zo'r forumlar o'tkazib turamiz. Aytib ketesim kele konferensiyalarda, bu yılda 2021 yılda zor planlar. 2019 yılda Engel Naoviç'ka zor rahmet etesim kele, anın yardımında biz 2019 yılda Aktanış rayonunda 2 konferansiya. Bir senin tuğan yaplarında Minye Arham Şişme Ağlı'nda motor tipine Eylül'de 2019 yılda öldü motor günlerde. 2019 yılda biz zor tipinde bütün Rusya revişinde ek sabantörün aldığından 3. konferansiya o'tkazdik. Bu yıl işler olacak Müslim'de, Aksabanto'ya. Bu birinci indi bulup Başkistan yerinde Tümenek Ağlı'nda Tuymazı'da başlandı. Şundan sonra Aznakka'ya geçti. 3. indi Kuteru içinde Rövesanı, Aktanış'a. Sinap'ta etkende Aktanış yerliği, manda indi Uruslar etkençe rol licensi еще никто не отменял, da beytez. Manda Engel Naoviç'nin avtoriteti de bizning prezident taminden çıkan hem başka şehrisler turida Aktanış Sinap'ta Tatar'ın bir çın Turalı betirge bir çın Tatar rayonunda mekteplerge varız, ona ekskursiyalar çetirler. Bunda halkın Rusları da Tatarca söyleşirler. Şunun için bunda o'tgan matur konferensiyalar, mana Engel Naoviç bilan biz matur etimani o'tkazdik. Mana men bugun 6 yil o'zimning qarvaq yurgan konferensiyaning 2 programmasi saqlandı, ham chiqqan mana kitobi. 2019 yılda biz bunda da bu zalda biz matur etib yig'ilib bu konferensiyalarni o'tkazdik. Şundan sonra aytib keterek gerek. Bunga konferensiya. Bu chinapta bu konferensiya bit kerak konferensiya çünkü bunda bir yoqdan alimlarning inisiativasi Tarix institutining, ikkinchidan Engel Naoviç'ning o'zigiz ham apparatimiz bek yaxshi ishlayman bilan bunda aktiv kishilar. Bizning Künçüküş Tatarstan'dan Aktanış rayonuna olganda, Künçüküş Tatarstan'ı ham Kunbatış Boshqirdistonga olganda, bu faktiski bir xalq, bir til, bir urf-odatlar, bir haykallar
Мында бит былай гына түгел дип уйлыйм. Агыйдел турында күпме җырлар бар. Агыйдел агып ята монда, Ак елгасы агып ята, Сен елгасы агып ята. Бу борынгы җирләр, татарның борынгы тарихи җирләр. 2021 ел безнең инде планнар күп дип әйттем. Жан исәптә булачак стратегиямда тормышка ашырабыз, иткеребез дип уйлыйбыз. Менә бүгенге конференцияны караганда, беренчедән мин бик зур рәхмәт әйтәм килә. Конференциянең алдында китап чыгу, бу бик кыйммәтле нәрсә. Вакытында чыгару китапның, чөнки я акча булмый, я башка проблемалар килеп чыга. Ул дөрес дип уйлыйм. Менә бүгенге мин карадым, китап чыккан, тезислар. Ул бик матур булды. Шуннан соң икенчесе әйтеп китәсем килә. Без былтыр Актан Азнакайда үткәргән конференция сентябрь аенда 19-22 һәм Төмәнәктә 2 этаплы конференция булды, анда да халык күп булды. Шул вакытта мин беренче булып ишеттем архив материаллары турында, Башкортстан төбәкчеләрендә. Аларның инициативасы менән алар Татарстанга мөрәҗәгать иттеләр, Рәхмәт тарих институтына аларга ярдәм итеп, мондый матур китап чыгардылар. Сез карасыз, беренче, өченче ревизия. Безнең беләсез, Башкортстан галимнәре телевидениеда бөтен җирдә соңгы ревизияларга таянып, тарих авылларның тарихын. Менә әле күптән түгел генә Благовар районына бер матур китап алдым. Анда бөтен ревизияның материаллары язылган. Безнең менә шундый материаллар булса, һәр авыл буенча, һәр авылның ревизиялар чын материаллары. Беркем дә безне әйтмәс, монда кем яши, монда татар яши, анда сословиелар турында мин сүз әйтмим. Шуннан 2000 менә шул вакытта 2020 елда китап турында сүз чыкты. Менә бүген бу китапның дөньяга күрү. Беренчедән менә мин бүген әйтәсем килә. Ул авторларның кайсын китапта исеме куелмаган, кемдер материал туплаганнар, кемнәр акча биргәннәр, ярдәм иткәннәр. Ләкин тарих институтына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу эшне алга барып җиткерү, тормышка ул мондай беренче авторлары монда утыра, мин аларны беләм. Шуларның арасында Башкортстаннан килгән абыйлар, аларга бүген мастер-класслар булса, секцияларга яхшырак сүз биреп, чөнки бу алар үзләренең дәрәҗәсен, опытын укытучыларга, авылда яшәүче кешеләргә күрсәтергә тиеш дип уйлыйм. Быел инде 2021 елда безнең бөтен дөнья татар конгрессы һәм төбәкчеләр арасында хәрбитрәм күп сөйләмим. Безнең 20-гә якын төбәкчеләрнең чаралары планга кергән, шуның арасында 3 форум, без менә чакыра башлыйбыз һәрсезне, һәм конференциялар, районнарның юбилейлары Пензада, Сибирдә һәм башка төбәкләрдә. Шуның өчен без әле сезгә информация җибәрәбез. Мин бүгенге конференцияга килгән беренче кунаклар, беренчедән Башкортстаннар, алар һәрсен вакытта Мисырда да булдылар, Актанышта да килеп киттеләр, бик Татарстан белән Башкортстан бик аралашты, якын. Шуның өчен сезне һәрберегезне котлыйм, зур конференцияны. И фурсаттан файдаланып, Энгелнова почти сезгә беренче яңа китаплар тапшырасым килә. Беренчедән сезгә Азнакайда чыккан конференция, сезнең шул китапны чыгарды сезнең белән. Беренче булып сез Аксаман пенсияны башкардыгыз, сезнең инициативаларыгызда. Шуннан соң минем коллегалар сезгә бирергә кушалар беренче яңа китап. Шуның арасында иң турында конференцияга килгәннәргә һәрберегез уңышлар, исән сау булыгыз. Яңа эшләр безнең татар милләте без югалып калмый, без алга барырга тиешбез. Исән булыгыз. Шуның белән безнең рәсми котлаулар тамамланды. Һәм инде безнең бу конференция Тарих институты берлектә безнең Галимҗан Ибраһим исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институты белән эшләнде. Һәм инде фәнни өлешне, конференциянең пленар өлешенең фәнни өлешен алып барышын мин сүзне хөрмәтле Алик Ришатовичка бирәм. Мин үз чиратымда сүзне яңадан Рибаддинов Марат Мингалишка бирәсем килә, педагогика фәннәре кандидаты, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты директор урынбасары. Аның чыгышының темасы татар халкы тарихын һәм көнчыгыш Кама аръягы тарихын өйрәнүнең актуаль мәсьәләләре дип атала. Кадерле кунаклар, хөрмәтле коллегалар, күп сөйли дип гаеп итмәгез инде. Мин кыска булырга тырышам, презентациядә авыл барасы бар. Актаныш төбәге үзенең матур табиаты белән генә түгел, саф татар рухын саклап калу белән дә үзенчәлекле.
Актаныш тарихы искиткеч бай һәм катлаулы. Һәм ул бөтен милләтебез тарихының көзгесе дип тә әйтеп була. Чөнки бу тарихта татар халкының формалашуының төп этапларының бөтенесе дә көзгедә кебек чагылыш тапкан дип әйтсәк ялгыш булмас. Бу җирләр борынгы татар дәүләтләренә кергән, аны инде ишеттегез бүген. Һәм географик үзенчәлек буларак алар шул дәүләтнең ерак чикләрендә урнашкан. Әлбәттә, бу тарихи процессларга да үз йонтысын ясаган. Димәк, үзәктә ниндидер проблемалар барлыкка килә икән, җир кытлыгы яисә басулар, көчләп чукындырулар һәм башкалар, һәм инде табигый хәл, халык инде шик буйларында иркенрәк җирләргә кузгала. Борынгыдан инде төбәктә күрше һәм менә шул үзенчәлекләрнең берсе күрше һәм тугандаш халыклар белән тыгыз мөнәсәбәтләр. Борынгыдан инде төбәктә төрки һәм фин-угыр халыкларының бабалары бергә яшәгәннәр, халыкның күчеп утыруларының берничә дулкыны этабы булган. Төбәк белән идарә итүнең үзенчәлекләре дә бар, әлбәттә. Бу бөтен факторлар әлбәттә безнең тарихыбызга аның катлаулыгына янты ясый. Матур һәм бай Актаныш җире борынгыдан күп кенә кабиләләрне шул исәптән безнең борынгы бабаларыбызның да үзенә тапкан. Хәзерге Актаныш территориясе болгарлар инде 7-8 гасырларда күренә башлый сәүдәләр белән, ә инде беренче болгар авыллары 11-12 гасырларда барлыкка килә. Бу татар халкының борынгы бабаларының төбәгендәге беренче миграция дулкыны. Алтын Урда заманнарында бердәм татар милләте формалашкан чорда икенче миграция дулкыны барлыкка килә. Аның географиясе киңәя. Инде Алтын Урданың төрле төбәкләреннән Болгар милләте дисәң, Кавказ таулары, Дон, Кара диңгез ярларыннан, Урта Азия дисәң һәм башка җирләрдән халык бирегә күченә һәм инде нәтиҗәдә Алтын Урданың дәүләт дине булган ислам дине бу җирләрдә дә көчәя бара. Актанышта без әле дә борынгы татар кабиләләренең варисларын, гәрәйләр, Кыпчаклар, Туксаба, Карабәк, Байлар, Кыргыз кебек атаклы нәселләр варисларын әле дә күрәбез. Бу үрнәкләр Актаныш төбәге халкының нәсел тамырлары бик борынгыдан килүен дәлилли. Һәм әлеге шәҗәрәләр нәселләрнең таралыш географиясын да күрсәтә. Актаныш җирләре рус чыганакларында инде Беловожские земли буларак чагылган, әлбәттә инде Казан ханлыгы составында була. Казан ханлыгы 1552 елда юллаганнан соң алар Казан сарай приказы карамагында Минзәлә воеводасына буйсына. Казан ханлыгы җимерелгәннән соң татарлар Казан арты, Идел буе, Кама алды җирләреннән көнчыгыш төбәкләргә күчәләр һәм инде күчүчеләрнең саны кискен арта. Нәтиҗәдә 17 гасырда Асылтуш, Кәскәй, Әнкәй, Әнәк, Шапкын, Кашкын кебек һәм башка бик күп авыллар барлыкка килә. Бу инде төбәктәге күчүчеләрнең иң зурысы төп этабы 3-нче дулкын булып санала инде. 18 гасырда барган көчләп чукындыру нәтиҗәсендә Каманың уң ягыннан күчеп чыгучыларның яңа 4-нче дулкыны барлыкка килә. Алар арасында күрше хәзерге Минзәлә җирләрендә яшәүчеләр дә була. 18 гасырның беренче яртысында Исе Кырмаш, Пишмән, Умәнә һәм башка авылларга нигез салына. Тагын бер үзенчәлек ул инде сословиелар. Белгәнегезчә, әлеге җирләргә килеп урнашкан татарлар дәүләт һәм шәхси милләттә булган җир хуҗалары белән махсус милләт хуҗалык мөнәсәбәтләренә кергәннәр. Һәм инде нәтиҗәдә биредә ясаклы татарлар, мишчиләр, типтәрләр, башкирцы дигән социаль катламнар барлыкка килә. Бу социаль катламлар турында әле бүген безнең конференция дәвамында бик күп сөйләнер һәм инде безнең булачак презентация вакытында без аның турында әйтеп узырбыз. Монда бер нәрсә турында әйтәсем килә. Һичшиксез бүгенге көндә иң мөһим әйбернең берсе менә бу социаль катламнарны милләт белән без бутамаска тиеш. Кызганча каршы мондай шартлар бүгенге көннәрдә бик еш күренә.
Ләкин безнең бабаларыбыз нинди катламдан булмасалар да, барыбер бер тамырдан булуын онытмаганнар, бер ана теле, бер дин, бер үк мәдәният нигезендә берләшеп, асылында татар булып калганнар, милли үзаңнарын саклаганнар һәм үстергәннәр. Төбәк тарихының тагын бер үзенчәлеге ике тугандаш халыкның, татар һәм башкортларның бер-берсенә карата хезмәттәшлек, ярдәмләшү, дуслык үрнәкләре. Актаныш җиренең бихисап күренекле шәхесләре ике тугандаш халык файдасына эшләгәннәр. Атаклы Мутин нәселен генә алыйк. Гәрәй иәзе башлыгы Тимер Мутиндан башлап, ул бит нәкъ үзе татар башкорт хокукларын яклап патша бикә Елизаветага петиция яза һәм инде халыкны яклау юлына җанын фида кыла 1759 елда. Бихисап татар мөгаллимнәре, имамнары, мөфтиләре тугандаш халыкларның мәгърифәтләрен, мәдәниятләрен үстерүдә дан казанганнар. Башкорт хакимияте агзаларыннан берсе Илдархан Мутин кебек никадәр татар зыялылары, лидерлары, көрәшчеләре Башкорт Республикасына нигез салуда катнашканнар. Һәм инде менә бу шәхесләребезне гадәттә без аларны халкыбызның ике халыкның уртак мирасы, уртак горурлыгы дип таныдык күп еллар дәвамында. Кызганычка каршы бүгенге көннәрдә менә бу уртак мирасыбызны кыргыйларча бүлү башланды һәм инде әлбәттә кадерле милләттәшләр без моңар юл куймаска тиеш. Чөнки әгәр дә инде безнең ике тугандаш халык арасында ниндидер проблемалар, ыргызылар чыга икән, бу димәк инде ике халыкка да зыян китерә торган әйбер. Уртак тарихыбызны өйрәнгәндә без күрше халыкларны берләштерүче асылыбызга кайтырга тиеш дип уйлыйм. Гомумән әйткәндә, җирле тарихны, авыл, гаилә, нәсел, шәҗәрәләр тарихын өйрәнү милли һәм әхлакый тәрбиянең үзәгендә булырга тиеш. Без һичшиксез милли тарихны, төбәк тарихын мәктәпләребезгә кайтырга тиеш. Һәм бу юлда ата-аналарның зуры гаять зур. Чөнки аларның минем балама туган тел дәресләре, халкым тарихы дәресләре, милли тәрбия чаралары кирәк дип әйтергә бүгенге закон күзлегеннән караганда бөтен хокуклары бүген ата-аналарның бар. Һәм инде әлбәттә залда да безнең Zoom аша да безнең бик күп тарих укытучылары карый. Менә алар да бу юнәлештә актив эшчәнлек алып барсалар иде, тагын да актив эшчәнлек алып барсалар иде һәм инде ата-аналары белән берлектә, җирле үз идарәләре белән берлектә мәктәп компонентын кулланганда менә бу җирле тарихка да, җирле мәдәниятка да ихтирам күрсәтсәләр иде. Милли тарихны яшь буынга шулай ук музейлар, сәхнә аркылы таратырга да, популярлаштырырга мөмкин. Актанышта бүген эштә никадәр көч куелганын без күрәбез һәм инде һичшиксез горурланабыз. Академик институтларда безнең галимнәр дә төбәк тарихын өйрәнүчеләргә ярдәм итәргә һәрдаим әзер һәм инде шул ярдәмнең бер үрнәге буларак безнең бүгенге конференцияда махсус төбәк өйрәнүчеләр өчен махсус практик семинар оештырыла. Күргәнебезчә, Актаныш җирләре бай тарихлы, бай мираслы әлеге җирләрдә күп санлы атаклы вәкилләр булуы, халыкның укымышлы, югары мәдәниятле һәм хезмәт сөючән икәнлеген дәлил итәргә фактлар искиткеч зур. Һәм инде йомгак ясап, танылган язучыбызның Гаяз Исхакның әйткән сүзләрен әйтәсем килә. Һичшиксез бу сүзләр Актаныш ягына, Актаныш халкына да бик туры килә торган сүзләр. Чөнки бу халык татарларга хас булган иң күркәм халыкларны үз эченә алган. Безнең халкымыз бик тырыш игенче, бик уңган сәүдәгәр, кирәге булганда армый талмый торган батыр сугышчы. Ул китап гыйлемне сөюче, кеше хакына хөрмәт итүче, тугрылыкка жан атучы бер халыктыр. Ул башбаштаклыктан ерак, тынычлык теләүче, төзүче, дәүләтче бер милләттер. Аның тарихы бик бай булган кебек, аның киләчәге дә бик өметледер.
Біздің илебіз ямлы, суыбыз тәмлі, халқыбыз жанлыдыр. İhtibарыңыз үшін рахмет. Менің шығышымның темасы қазіргі Татарстан Республикасының Күнбатыш, Башқұртстан Республикасының күншығыс өлкелерінде таралған татар сөйлеушілерінің формалашу тарихынан деп аталады. Татар тіл білімінің мұстақил тармақтарынан бірісі болған татар диалектология фәні өзінің бір ғасырға жақын болған өсіш дауамында башқа түркі тілдер белән чагыштырганда бик зур уңышларга иреште. Татар диалектология фәненең айрыша уңышлы итеп үткән гасырның 60-нчы елларынан башлап, хәзерге гасырның 1-10 елларын күрсәтергә кирәк. Ярты гасыр эчендә татар диалектологларының зур булмаган төркеме Россиядә таралган барлык сөйләшләрне баштан аяк өйрәнеп чыктылар. Төрки халыклардан беренчеләрдән булып татар теленең диалектологик атласы төзелде. Әлеге атласка 838 торак пункт кертелгән. Диалектологларыбызның тырышлыгы белән төрки телләренең лингвистик географиясе һәм ареал лингвистикасының нигез ташлары салынды. Безнең диалектологлар диалектологик атлас өчен материаллар туплау белән бер вакытта татар сөйләшләрен монографик өйрәнү буенча да зур кыйммәткә ябылган материаллар туплап барылды. Диалектологик сүзлек төзелде. Диалектология фәне нигездә билгеле бер төбәкләрдә авыл шартларында яшәүчеләрнең сөйләм телен өйрәнә торган фән. Татар авыллары Көнбатышта Рязань һәм Тамбов өлкәләреннән башлап, Көнчыгышта Кемерово өлкәсенә һәм Красноярск районына, төньякта Вилю елгасына, көньякта Астрахань өлкәсенә хәтта сузылган гаяз зур территорияга таралып торганнар. Әмма татар халкының иң зур күпчелеге ул Татарстан, Башкортстан республикаларында гомер кичерә. Югарыда күрсәтелгән киңлекләрдә таралган татар теле 3 диалектка, Урта Казан татарлары, Көнбатыш һәм Көнчыгыш диалектларга бүленә. Татар теленең иң зур диалекты булып саналган Урта диалект, башка төрле Казан татарлары диалекты дип әйтәбез. Үз иченә зур территорияда, башлыча Татарстан һәм Башкортстан республикаларында һәм аларга якын булган төбәкләрдә, Казан артыннан башлап, Чиләбе, Курган һәм Оренбург өлкәләренә таралган күп санлы сөйләшләрне ала. Урта диалект вәкилләре, Казан татарлары, Идел буе булганнарның варислары һәм алар үзләренең борынгы бабалары биләгән туфракларда яшиләр. Хәзерге вакытта урта диалект түбәндәге сөйләшләргә бүлеп карала. Казан арты сөйләшләре төркеме, Тау ягы сөйләшләре төркеме, бу безнең Кама Тамагы районы, Норлат, Яшелзән районнары, Керәшен татарлары сөйләшләре, Бәрәңге сөйләше, Минзәлә, Бүре, Нократ Кистем, Перем, Касыйм, Златоуст һәм Красноуфим сөйләшләре. Буларның Ишкен һәм Сафакүл сөйләшләре. Буларның һәрберсенең кая таралганлыгын сөйләп тормыйм, бик озакка китәр иде, алар мәкаләдә сез аны укый аласыз, басылып чыккан. Соңгы елларда башкарылган фәнни тикшерүләр татар әдәби теленең формалашуында һәр диалектның ролен төгәлрәк билгеләргә мөмкинлек бирде. Татар диалектологлары барлык татар диалектларының да урта, Көнбатыш һәм Көнчыгыш нигезен борынгы Кыпчак теле тәшкил итә дигән нәтиҗәгә килделәр. Кыпчаклардан тыш татар халкының формалашуында, аның аерым төркемчәләренең формалашуында угыз кабиләләрдә әһәмиятле роль башкаралар. Билгеле булганча, Идел һәм Җаек буйларына кадәр таралган угыз кабиләләре 11-нче гасыр урталарында әлеге территориядан Кыпчаклар тарафыннан кысып чыгарылалар. Масил Әхмәтҗанов шәҗәрә материаллары буенча Ак елгасы бассейнында барган этнолингвистик процесслар дигән мәкаләсендә монголлар басып алуына кадәр Ак елгасы бассейнында болгарлар һәм угырлар яши дигән фикер үткәрә. Идел буеннан болгарлар бу территорияда күпләп күчереп утырган булалар инде бу вакытта. Угырларның бер өлеше төньяктан килгән төркиләр тәсирендә төньякка һәм төньяк көнчыгышка таба кузгала, икенче бер өлеше төрки телен кабул итеп яшәгән урыннарында кала. 1552-1557 еллар вакыйгаларыннан соң Казан һәм Казан арты халкының бер өлеше басып алучыларга буйсынырга теләмичә Ак елгасы бассейнына күчеп утыра. 1652-1657 елларда Кама аръягы ныгытма линияларын төзү башлана. Бу вакытта әлеге эштә катнашу Казан астыннан һәм Көнбатыш өлкәләреннән тагын татарлар күчереп утыртыла. Шул рәвешле 17-нче гасырга бу җирләрдә татарлар иң зур күпчелеккә әйләнәләр. Җир биләмәләренә мөнәсәбәтле рәвештә әлеге территорияның халкы төп социаль катламга бүленәләр. Типтәрләр, Казан кешеләре һәм башкортлар. Әлеге катламнар арасында башкорт катламы иң югары дәрәҗәдә була. Казан кешеләре һәм типтәрләр дәүләткә генә түгел, җир биләүче башкортларга да бәйле булалар. Бу социаль катламнар тел үзенчәлекләре, хуҗалык итү алымнары, тормыш культурасы яки рухи мәдәният ягыннан бер-берсеннән бер нәрсә белән дә аерылмаганнар.
жерләре булмаган типтерләр һәм казан кешеләре төрле юллар белән өстенлекләре күп булган башкорт катламына кергән булганнар. Иң күп санлы катламны типтерләр тәшкил иткән. 18-19 гасырларда фәнни әдәбиятта типтер Гоголь катламында кайсы этник төркемнең өстенлек итүе хакында бәхәсләр күтәрелеп тора. 18-19 гасырда. Игътибар итегез, бу факт типтерләрнең шул рәттән башкортларның да аерым бер милләт түгел, бәлки социаль төркем булганлыклары турында галимнәрнең инде бернинди шикләре булмаганлыкларын күрсәтүче дәлил. Рычков, Нибальсин, Кептин хезмәтләрендә типтерләр арасында татарларның күплеге ассызыклана. Шуңа да карамастан, бары 20-нче гасыр башында гына Казан Император университетындагы археология, тарих һәм этнография җәмгыяте вәкиле татар тел белгече этнограф Ахмаров типтерләрнең телен, мәдәниятен һәм тормыш-көнкүрешен тирән өйрәнү нәтиҗәсендә типтерләрнең күбесе татарлардан дигән ахырга нәтиҗәгә килә. Галим типтерләрнең теле, диннәре, гореф-гадәтләре һәм аңлатмалары аларның Казан һәм Вятка губерналарыннан чыкканнарын раслаучы дәлил итеп күрсәтә. Региондагы татарларның тел үзенчәлекләрен беренче булып фәнни яктан өйрәнгән рус галиме Бессонов була. 1881 елда аның о говорах казанского-татарского наречия и об отношении его к ближайшим к нему наречиям и языкам исемле хезмәте басылып чыга. Анда галим региондагы татар сөйләшләрен Казан татарлары сөйләшү чагыштыра һәм нәтиҗәдә алар бер-берсеннән аерылмыйлар дигән нәтиҗәгә килә. Региондагы татар сөйләшләренең бар тик күпмедер дәрәҗәдә башкорт теленең һәм мишәр сөйләшүнең тәэсирен кичергәнлекләрен ассызыклый. Бессоновның әлеге фикернең дөрестлеген әлеге территорияда сөйләшләрне өйрәнгән махсус өйрәнгән галимә Дәрья Бәйрәм Рамазанова материалларда раслый. Галимә Башкортстанның көнбатышына таралган сөйләшләр күпмедер дәрәҗәдә мишәр диалекты тәэсирендә формалашкан дигән нәтиҗәгә килә. Шушы регионда киң таралыш алган, минзәлә сөйләшүнең фонетик үзенчәлеге булган саналган «ҙ» тартыгын Бессонов татар әдәбиятендә кулланышта булган «д» тартыгы белән тәңгәләштерә. Сүз уңайына әйтергә кирәк, әлеге авазны без үткән гасырның 50-нче елларында Казан артыннан һәм Тау ягы районнарынан язып алынган диалектологик текстларда очратабыз. Ягъни бу аваз минзәлә сөйләшүендә генә түгел, урта диалектның башка сөйләшләрендә дә булган икән. Гомумән алганда әйткәндә, кайбер галимнәр безнең безнең төбәктә генә сакланып калган «ҙ» авазының гомумән алганда Казан ханлыгы шарындагы Казан шарындагы әдәби теленең бер өлеше булганлыгы турында исбатлаучы галимнәр бар. Региондагы татар сөйләшләрен өйрәнүгә үзенең өлешен танылган türkolog Катанов та кертә. Ул 1898 елда 3 ай дәвамында Бәләбәй үзендәге сөйләшләрне тикшерә. Ул мондагы халыкның сөйләше икегә аерыла. Үзенең көнчыгышына таралган чынлыкта башкорт сөйләшләре һәм үзенең көнбатышында яшәүче татарлар сөйләше дигән нәтиҗәгә килә. Бу мәсьәләдә совет türkологы, башкорт теле һәм диалектологы Юлдашевның фикерләре кызыклы. Бүтән гомерен шушы эшкә багышлаган галим дөнья көнбатыш диалектының башкорт теленә кертеп карауны дөрес түгел дип саный. Һәрвакыт әлеге сөйләшнең татар теленең урта диалектына кергәнлеген ассызыклый һәм таның татар әдәбиятенә бик якыная барганлыгын искәртә. Ул беренчектә башкорт теле системасына керә алмый дигән фикер бирә. Лингвист-türkolog Киекбаев үзенең тикшерүләре нигезендә хәзерге башкорт әдәбиятенең нигезендә ике диалект, көнчыгыш һәм көньяк диалектлары да дигән нәтиҗәгә килә. Ул өченче диалектның барлыгын инкар итә һәм ул диалект татар теленеке дип саный. Алда исәпкә алган галимнәрдән тыш минзәлә сөйләшен өйрәнүгә Җәүит Алмаз, Габдулхай Ахатов, Флора Баязитова, Латиф Җәләй, Лилә Тахировна Махмутова, Илшат Насипов кебек галимнәр дә үз өлешләрен кертәләр. Әлеге галимнәр бер тавыштан минзәлә сөйләшенең татар әдәбиятенә якынлыгын ассызыклыйлар. Шактый зур территорияга таралып утырган минзәлә сөйләше үзенең төш элементлары ягыннан бер бөтен. Ягъни бар диалектологиядә шундый термин төш элементлар һәм периферия элементлар дип әйтәбез. Төш элементлар булганда ул бөтен сөйләшне, бөтен телне берләштереп торучы аларның басымында хас булган төп элементлар. Алар бөтен тел өчен мәҗбүри һәм безнең татар телен бер татар теле дип берләштереп тора торган элементлар. Мәсәлән, хәзерге хикәя фигыль мин барам икән, ул бөтенебездә дә барам шушы формада әйтелә. Бар периферия элементлар. Алар читтәгенә кайбер табигый шартларның тәэсирендә, башка халыкларның тәэсирендә барлыкка килгән бик зур әһәмиятле булмаган элементлар, периферик элементлар. Менә монда безнең бераздан үзебезнең диалектологларыбызның да ваки хаталар киткәндер. Безнең диалектологларыбыз тикшергән вакытта менә шушы периферик элементларга басым ясадылар. Ягъни аерып торучы, башка сөйләшләрне, диалектларны берсеннән берсе аерып торучы элементларга басым ясап, аның төп берләштерүче элементлары бераздан күз ягыннан читкәрәк калып килде. Шуңа күрә алар арасында аермалы, алар инде башка аерып тора торган этнографик төркемнәр дигән нәтиҗәгә килергә мөмкин, диалектологик мәгънәгә. Ләкин шунда алып карасак, бу периферик элементлар алар мәҗбүри түгел, алар зур күпчелекне алмыйлар.
Tüp elementlarımız bizden kübrek teşkilde, köpçülükün teşkilde. Süreçten tüp fonetik üzünçelikleri bizim de yukarıda kısaca ötken indirtten z avazından kullanışından dış. Söz başında yetarta kuruna jetartağın kullanımını çıtıra gerek. Bu üzünçelik gümmen süreçinde tügül orta diyalektin tüp üzünçeligi hem orta diyalektin barık süreçinde de şurayı jafrak, jızak, jön, jiru. Tartıklar sistemisi gümmen alganda edebi tilinikinden ayrılmayı, Tatar edebi tiline hem Tatar tilinin Qozan xanlığı şırında formlaşıp bitken Qozan atı toyağı süreçlerine büyük yakıntıra. Bu anlaşmada Qozan xanlığı jingirligenden soň xanlıqның tüp halkı özlerinin ata-babalarının izgi tufraklarına kilbirler. Etkenimizce 9-10 asırlardan başlap Ural iteklerinden İdil yılgası basseynine iksiz Tatar türkünler, Türki türkünler avula başlıyor. Üzünçelik avazlar tengelleginde de çağrıştırlar. Mesela kayber sözlerde edebi tildeki d uruna sangrav z kullanıyor. Bızay, izil, izen, kozak. Süreçte edebi tildeki ay i diftonga uruna ay diftonga kullanırlar. Barımızda bilgeyini barmayım kaytmayım. Bizger şunu aytadilar başkurt tilinin üzünçeligi deyip. Lakin şunukta o bizning burungi Tatar tilimizning tüp üzünçeligi eng birinchi ratda. Hem ol eng birinchi ratdan Tatar tilinin boshqa dialektin bütün süreçlerinde aşırışta var. Aşağılışta var. Kayber grammatik üzünçelikler min sinalma şartları yöneliştirişinde miye, siye, mina, sine variantlarında kullanılır mümkün. Bulardan başında tөгellep durmayın, mima bağlap gidelim. Gümmen yungaplak şunday neticeye kelebіз. Tatar tilinin her diyalektinde gümmi kıpşak fon bilen biritten çoğul diyalekt işine has üzünçeliklerini teşkil etken başka bilgilerde Bulgar, Fin-Ugar, Ugur, Ket, Samadi bilgilerde var. Her diyalekt üzün formlaştırıda katnaşkan türlü etnik türkümlerge beyli revişte anağına has bulgan üsüş yolunu geçirgen. Lakin Tatar diyalektleri bir türküm ayırmalı bilgileri bilen birbirlerine karşı kuyuluğa karamasdan en birinci şiratta ortak sistemalı elementler negizinde milli tilimizin ayrılgısız bir ülüşün teşkil edilir. Diyalektler sistemasında gözetilgen ayırmalıklar bu diyalektlerde söyleşe turgan halklarını birbirsinden ayırmıyorlar. Ortak tarihi yazılmış, ruhi hem materyal medeniyettir bizde bir köp asırlı davamında barlıkka kelgen ortak bilgiler yardımında Tatar halkının tarihi, dil, ruhi hem medeni ortaklığın barlıkka getirgen. Hazırki günde Tatarlar ayrım etnik hem til bilgilerini saklagan halde bir halk, bir millet bulup yaşalarını devam edeler. Türlü geografik kimliklerde kavimdeş yoki başka aile halkları bilen burungi çağlardan aralaşıp yaşaw her diyalekka, her söyleşkegene has bulgan üzünçelikler tuğuda sebep bulgan. Tatar halkı bu şartlarda da tuğan tilinin eminligini saklar, başka tillerinin, kardeş tilimi, başka aile tilimi yoki hakim tilinin güçlü tesirine birilmişe, bizge bugünkü günde yaşaw şanoklarına özünün üçün, gayretin, akıl ziretligini yugaltmay turatmışa saklap kalalgan. Hem indi alga taba boyu birini saklaw bizning buruşumuz. E'tiborlar uchun rahmat. Alga taba men so'zni berasım kelem. Tarix fanlari doktori, Tatariston Respublikasının Alfred Xalikov ismindagi Arxeologiya institutining o'rta asr arxeologiyasi bo'ligi mudiri Izmailov Iskandar Liron o'g'lina. Aning dokladining chiqishi Kama aryog'ining arxeologik haykallari deb ataladi. Rahmat egiz. Дорогие слушатели, дорогие участники конференции, дорогие гости, надо сказать, что археология довольно скучная наука, поэтому имеет дело не с людьми, а с различными находками, предметами, вещами. Но тем не менее, именно благодаря археологии нам удается раскрывать древние, а можно включить презентацию? Раскрывать древние и средневековые этапы истории нашего народа. Особенно это правильно для регионов, которые не нашли отражения в письменных источниках. Понятно, что времени у нас не так много, и нельзя во всей подробности рассказать всю древнюю средневековую историю, но мы попробуем показать, и я даже не буду много говорить, не буду занимать ваше мнение, я вам все покажу. Если вы только презентацию.
Украине. А можно... Все понял, ладно. Значит, хорошо. Не мне вам рассказывать, насколько красив и богат край Восточного Закамья. Но для того, чтобы некоторое введение сделать, нам нужно понимать, что эта территория, которая с одной стороны с севера упирается в Каму, а основная часть состоит из целого ряда рек, которые текут в меридиональном отношении, и водоразделов между ними. Вот эти географические особенности и предопределили историю региона. Следующее. Да, тут беда, конечно. Надо показывать, а показывать невозможно. Нет? Хорошо. Ну, здесь весь смак был именно в том, чтобы показать. А, на экране есть. Все, отлично, все, спасибо. Отлично. Значит, с древности этот регион был контактной зоной между разными мирами. С одной стороны, это мир государства и цивилизации, мир ислама, а с другой стороны, это мир языческих племен и очень часто кочевого населения. С другой стороны, это территория, куда постепенно двигалось булгарское земледельческое население, осваивая вот эти самые зоны рек. Следующий. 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 Вот. Говоря о территории Волжской Булгарии, мы по данным археологии можем твердо сказать, что восточная граница Волжской Булгарии практически не переходила через реку Шишму. И в X-XIII веках на территории Восточного Закамья проживали различные племена. Мы не так отчетливо понимаем, что это были за племена, но, скорее всего, какой-то конгломерат угорских и тюркских народов. Следующий. Вот мы видим археологические памятники, и вот синим цветом показаны как раз памятники домонгольской и Волжской Булгарии. Видно, что территория их распространения не выходит за реку Шишму. Хотя в политическом отношении эти территории, конечно, входили в зону влияния Волжской Булгарии. Следующий. Археологи и языковеды выяснили, что именно на территории Восточного Закамья располагается так называемая Магна Хунгария. Это древняя прародина современных венгров. И, скорее всего, какая-то часть населения, после того, как основная часть венгров ушла в Европу, осталась на этой территории. Следующее. Основная же южная часть степной зоны и частично поднимающиеся по водоразделам занимали какие-то тюркоязычные племена. Скорее всего, которые входили в целый ряд объединений, которые историки и современники условно называют кимаками и кипчаками. Они отличаются своими обычаями, соответственно, обрядами погребений. Есть одна особенность, которая помогает говорить, помогает свидетельствовать о том, что часть населения, которая осваивала Восточное Закамье, на самом деле принадлежит кимакам, которые переселились сюда с берегов Иртыша. Дело в том, что на территории Башкортостана выявлены, вот представлены на карте, каменные изваяния, которые являются характерным элементом вот этих самых тюркских племен, которые мы называем кипчаками. Следующий. В первой трети 13 века вся эта территория была завоевана Чингисханом и его потомками, и образовалась новая Евразийская империя. Следующая. Улус Джучи или Золотая Орда. Это в корне изменило этнокультурную ситуацию и в Восточном Закамье. Мы видим вот основную часть булгарских земель,
и видим стрелки, которые показывают, что постепенно население из основной территории бывшей Волжской Булгарии сдвигается на восток. Следующий. Следующий. Вот как изменилось. То есть мы говорили, что в 12-13 веке Шишма являлась границей между разными мирами, в том числе и булгарами, и какими-то другими народами. А уже в 13-14 веке булгары осваивают не только верховья Икс-Кабельского междуречья, но и спускаются практически до середины реки Белой, осваивая всю эту территорию и прежде всего занимаясь земледелием и распространяя ислам. Следующий. Вот здесь показаны основные памятники, и видно вот как раз куст памятников, который располагается в Восточном Закамье в 13-14 веке. Есть два археологических свидетельства и археологических документальных источника, которые свидетельствуют о распространении здесь именно предков татарского народа. Это то, что это население было земледельческим и использовало плуг, в том числе и саху. И второе, это специфическая гончарная керамика, которой здесь не было. Вот эти два доказательства лучше всего показывают в материальном отношении, как происходило заселение и как эта территория осваивалась предками татарского народа еще в 13-14 веке. Следующий. На территории Восточного Закамья вот эти переселенцы с территории Волжской Булгарии столкнулись с какими-то племенами, отдельными общинами, которые, скорее всего, были отдаленными потомками вот этих самых венгров, которые ушли на территорию Европы. И именно в этот период начинается активная мусульманизация этого населения и активное оседание его. То есть до этого они, скорее всего, были какими-то полукочевниками, а в 13-14 веке они оседают на землю и перенимают ислам. Следующее. Есть два крупнейших могильника, которые определяют вот это самое положение. Это прежде всего Такталачукский и Азметьевский первый могильник. Погребенные здесь совершены по мусульманскому обряду, но с некоторыми отступлениями от ислама. В частности, в погребениях, особенно в детских, очень часто встречаются ритуальные сосуды и отдельные украшения. Следующий. Вот Азметьевский могильник, да. Следующий. Вот, в частности, вот такие вот украшения найдены в этих погребениях. Но основная, это два могильника, но основная часть населения, это были чистые мусульманские погребения без этих самовключений. Стоп. С юга, следующий. С юга это самое население, как мы говорили, и водоразделы занимали какие-то кочевые группы, которые мы можем связывать собственно татарским населением. Это представители кочевой аристократии, кочевой знати и населения, которое продолжало кочевать, то есть являлись собственно представителями тюрко-татарских кланов. На территории Восточного Закамья известно, к сожалению, разрушено, но тем не менее одно курганное погребение, курганный могильник, боевики тамакский курганный могильник. Вот его материал. Следующий. Следующий. Так, стоп. Вот здесь, вот на этой карте, мы очень хорошо видим, что основное кочевое население располагалось гораздо южнее, собственно, Восточного Закамья. Поэтому, когда нам говорят, что на территории Восточного Закамья проживали кочевые башкиры, это неправда. Вот карта, археологические свидетельства прямо свидетельствуют то, что, как мы показывали, сверху спускалось земледельческое население, а кочевники располагались далеко на юге.
вот эта граница между мирами и является границей между предками башкирского народа и предками татарского народа. Следующий. Что способствовало тому, что это местное население, которое было здесь, активно перемешивалось и включалось в татарскую цивилизацию. В истории татар в третьем томе подробнейшим образом расписано механизм вот этих самых изменений, механизм превращений, поэтому я не буду заострять на это внимание, я просто покажу вот эта вот высокая культура цивилизации Золотой Орды, которая и являлась основой для переформатирования, ассимиляции, оккультурации всего населения Золотой Орды в единое целое. Следующее. Вот здесь есть еще один момент, который тоже лучше других показывает распространение ислама и его памятников. Это прежде всего распространение могильников с эпитафийными надгробиями. Это черта, которая не характерна фактически не для одного народа Евразии. Она родилась в конце 13 века на территории булгарского улуса Золотой Орды и распространилась по тем территориям, где было это самое население. И вот мы видим, что вплоть до Средней Белой, в течение реки Белой, эти самые кладбища с надгробиями встречаются повсеместно. Следующее. Вот образцы вот этих самых надгробий. Те, кто бывал в городе Болгаре, могут прямо увидеть, что это самые прямо однотипные надгробия с теми, которые мы видим в городе Болгаре. Следующее. Вот. И еще одно. Мало того, что есть надгробия, так есть и мавзолеи. Ну, там есть легенды, соответствующие, что там какие-то башкирские ханы похоронены. Это все, конечно, чистая, сказочная современная интерпретация. На самом деле это были погребены какие-то шейхи, в частности, шейха Хусейна. Ниоткуда с юга он не приходил, он пришел с территории булгарского улуса. И это еще одно свидетельство того, что эта территория осваивалась с запада и осваивалась мусульманским земледельческим населением. Следующее. Вот все эти культурные, экономические, политические процессы привели к тому, что вот население, которое, мы говорили, до монгольское время было довольно разнообразным, и в этническом, видимо, в языковом, культурном отношении в 13-14 веке происходит их оккультурация и соединение в единые мусульманские общины, и, соответственно, они превращаются в один из важнейших компонентов формирования будущего татарского мира. Следующий. Так. Но история, как мы говорили, это элемент такой пульсирующий. То есть не всегда цивилизация останавливается там, в тех границах, которые она когда-то достигла. Иногда наступают периоды кризиса, упадка и отступления. Вот с распадом Великой Евразийской империи Улуса Джучи происходят и серьезные процессы, которые повлияли на население Восточного Закамья. Самое главное это то, что это население ввиду того, что оно оказалось неприкрытым с юга, оказалось под сильным воздействием политических неурядиц, которые происходили на основной части Улуса Джучи. И это население постепенно начинает сдвигаться к верховьям рек, к берегу Камы. Следующий. Вот мы видим как раз распространение этих памятников и видим, как они опять прижимаются к берегу Камы. Следующий. И вот карта Казанского ханства, мы видим опять, что
хотя эти территории Восточного Закамья политически также находились в сфере влияния Казанского ханства, на самом деле само земледельческое мусульманское население приближается к берегу Камы. И вот памятники Казанского ханства, как раз эпохи Казанского ханства, свидетельствуют об этом. Следующее. Следующее. Тем не менее, в нашем распоряжении есть, кроме археологических материалов, еще целый комплекс письменных источников, которые свидетельствуют о том, что население, проживавшее в Восточном Закамье, в частности в Актанышском районе современном и чуть южнее, Мензелинском, имели в свое время ярлыки, тарханные грамоты на владение этими территориями, которые были им даны, в свою очередь, ханами Казанского ханства. То есть это, кроме археологических материалов, у нас есть целый комплекс и письменных источников, которые свидетельствуют, что местное население проживало здесь, по крайней мере, не просто с 13-14 века, а сохранилось и в 15-16 веках. Следующее. Вот, и после того, как эта территория вошла в состав российского государства, мы видим, как в 18 веке опять происходит ренессанс, и татарское мусульманское население занимает опять эту территорию. И к 18 веку, вот мы видим, штриховкой обозначено ареал распространения татарских кладбищ с эпиграфическими памятниками, эпитафийными памятниками. То есть это как раз основная территория расселения, проживания и формирования уже будущей татарской нации. Следующее. Какие же можем сделать из этого выводы? Что Восточное Закамье всегда было такой контактной зоной между разными культурами и цивилизациями. И это в эпохе различной граница между ними была очень подвижной. Но тем не менее, земледельческое, мусульманское население, которое мы напрямую можем связывать с татарским народом и его предками, оставалось неизменной. И именно поэтому мы совершенно точно можем сказать, что территория Восточного Закамья является одной из базовых территорий, где происходило формирование татарского народа и в будущем татарской нации. Следующее. И следующее. Спасибо за внимание. Алғатаба сөзіне береміз Габдрахманова Гүлнара Фауатовнаға, социология фәннері докторы, Тарих институтының этнология текшінер бөлігі мүдирі. Ол соавторлықта Макарова Гүзәл Ильясовна, социология фәннері докторы, Тарих институтының этнология текшінер бөлігінің баш фәнни хезмәткәре. Тем видеодоклад Башқұртстан татарларының ғаилә һәм хезмәт қиммәтләре дип атала. Социологических наук Гүзәл Ильясовной и Макаровой. Семейные трудовые ценности татар Башкортостана. Доклад подготовлен по результатам наших многочисленных экспедиций по разным регионам Российской Федерации. Эти экспедиции мы проводили при поддержке государственной программы Республики Татарстан «Сохранение национальной идентичности татарского народа». И на первом этапе наших экспедиций мы пытались понять, на чем основывается татарская идентичность. В ходе нашей экспедиции мы выяснили, что для татар из разных регионов сегодня очень важен язык, история, обряды, культура, историческое прошлое, ислам. Все это поддерживает современную идентичность татарского народа. На втором этапе наших исследований мы пытались понять, на чем держится современная татарскость, какими ментальными или поведенческими особенностями обладают представители татарского народа. И вот как раз этот аспект я хотела бы сегодня вам осветить.
Говоря о семейных и трудовых ценностях, надо отметить, что эта проблема получила достаточно большое освещение в мировой науке. Целый ряд исследователей, начиная с классика социологии Макса Вебера, пытались понять, каким образом культура влияет на развитие разных государств. Если Вебер говорил о том, что ценности протестантской этики повлияли на активное развитие целого ряда западных государств, то другие исследователи пытались выяснить, каким образом эти культуры влияют на другие страны, современные страны нынешнего мира. И мы пытались понять именно в наших исследованиях, какими ценностями обладают татары в разных регионах, в том числе в Республике Башкортостан. Цель нашего доклада – это показать, какими семейными трудовыми ценностями обладают татары, живущие в Республике Башкортостан, и как вот эти семейные трудовые ценности влияют на их повседневные практики, то есть на их повседневную жизнь. Наше исследование основывалось на использовании метода глубинного интервью в семьях. В Башкортостане мы провели 30 интервью. Причем мы стремились проводить интервью не только среди татар, но и среди русских, для того, чтобы сравнить семейные трудовые ценности разных этнических групп и выявить специфику и этих ценностей среди татарского народа. Объектом наших исследований были семьи, обычные среднестатистические российские семьи с уровнем дохода средним, чуть выше и чуть ниже среднего. Мы стремились выбирать для обследования двухпоколенные семьи, а также молодые и неполные семьи. Темы интервью касались очень широкого круга вопросов, длились они более 2,5 часов. Нас интересовало, откуда происходят представители, члены этих семей, где они родились, в каком селе или городе, в каком районе, какие ценности для них важны. Мы пытались понять статусные позиции и взаимоотношения между членами семей, трудовые и другие ценности, которых придерживаются члены обследуемых семей, как они оценивают свое материальное положение и каковы их планы на будущее. Итак, результаты нашего исследования показывают, что для татар очень важную роль играет расширенный тип семьи. Перед вами выдержки, цитаты из интервью с семьями. Зеленым цветом выделены интервью с татарскими семьями, а оранжевым с русскими семьями. Вот вы видите, первая цитата показывает, что для русских семей очень важны индивидуалистические цели, связанные с достижением внутренней гармонии. Представители русских семей очень много говорили о важности для них личностного саморазвития. Они говорили о том, что у них достаточно в сравнении с татарскими семьями более слабые взаимоотношения между членами семьи. А в татарских семьях наоборот, очень много говорили о том, что для них очень важны не только ближайшие родственники, мамы, папы, бабушки и дедушки, но и двоюродные, троюродные и многочисленные дальние родственники. И вот эти взаимоотношения в татарских семьях, они очень активно влияют на повседневные практики у татар. Например, нам часто говорили, и Башкортостан в этом смысле не был исключением, говорили о том, что решение о том, куда будет поступать учиться ребенок, принимается на семейном совете с привлечением дяди, тети, других родственников. Где будет работать тот или иной член семьи, тоже часто обсуждается на семейном совете. И русские семьи тоже говорили об этом тоже. Нередко говорили, что родители направили в профессии, но чаще говорили о том, что все-таки они сами определяли свою будущую профессию. Нередко в интервью звучало слово «тертып». То есть многие наши татарские информанты говорили о том, что очень важно быть дисциплинированным, очень важно соблюдать порядок. В татарских семьях говорили о том, что очень важно, чтобы были конкретные четкие планы развития семьи. И все вот эти вот планы, вот это все планирование очень часто связывалось в татарских семьях именно с целями развития семьи. Вот перед вами опять цитата из Башкортостана о том, как татарская семья рассказывала о своих планах во благо своих детей.
В одной семье труд вообще был объявлен такой объединяющей ценностью, которая соединяет всех членов семьи. То есть содержание вот этих семейных трудовых ценностей у татар очень специфично, и оно, повторюсь, основано на четком регламентации повседневных практик. Еще особенность татарских семей и ценностей, о которых нам говорили, это то, что наблюдается очень четкая регламентация статусов, очень четко выделяются позиции членов семей. Нередко говорили о том, что папа является главным в семье. Часто говорили о том, что, особенно это в Башкортостане было заметно, о том, что младший сын должен ухаживать за своими родителями, обеспечивать их старость. И говорили о том, что очень важно для младших детей мнение старших детей, братьев, сестер. И все это вот именно в Башкортостане очень часто связывалось именно с татарскими традициями. Очень часто подчеркивалось, что именно в этом проявляется специфика татарскости. И в русских семьях ситуация была несколько иная. Здесь часто говорили о том, что мужчина может выполнить женские работы, что между супругами равноправие. И нередко даже женщины говорили о том, что они являются главными, распоряжаются финансами, решают какие-то текущие проблемы. То есть вот явно такая специфика наблюдалась в Башкортостане между русскими и татарскими семьями. Хотя в русских семьях и были те, кто придерживается традиционных ценностей, говорили о том, что очень важно мнение для них старших братьев, сестер, но тем не менее все-таки мы очень часто фиксировали вот такие вот особые практики в русских семьях в сравнении с татарскими. Что касается, собственно говоря, трудовых ценностей, то русских и татар Башкортостана объединяет то, что многих их мотивирует советская этика труда. Многие нацелены на духовные ценности трудовой деятельности, готовы работать на благо Родины, говорили о том, что материальное вторично, и они готовы трудиться не только ради денег, а нередко чисто для души. Но тем не менее были заметны и этнические особенности. Все-таки татары заметно чаще русских выражали жалобы на социальное самочувствие. Они говорили о том, что у них, по их оценкам, материальное положение лучше. И они очень часто говорили о том, что они нацелены на материальное прирастание. Вот перед вами снова цитаты. Одна из них – это цитата женщины, произнесенная из башкортостанского села. Она говорила о том, что постоянно нужно работать, делать. То есть вот очень высокая такая материальная мотивация, характерна для татар Башкортостана. И нередко нам признавались о важности, ценности денег в повседневной жизни, о важности работы, и о том, что именно работа приносит определенное эмоциональное, психологическое настроение, повышает психологическое настроение у татар республики. И переходя к выводам, хотелось бы отметить, что, еще раз подчеркнуть, что наше исследование выявило особую роль семьи у татар. Этот институт определяет многие стороны их жизни. Для татар очень важно сохранение взаимопомощи на уровне расширенной семьи, и мы можем говорить об особом типе коллективизма у татарского народа. Семья для татар – это важный, социализирующий, адаптативный и поддерживающий институт. Мы во всех регионах зафиксировали в сравнении с русскими, что у татар меньше поколенческих различий, активнее воспроизводятся семейные традиции, нормы. И все это татарам в сравнении с русскими помогает легче преодолевать возникающие в непростых социально-экономических условиях развития страны кризисные моменты. Отношения в семье и система воспитания у татар строятся на относительно четко закрепленных нормах и принципах. У них более очевидно разграничение статусов мужа и жены, а решение хозяйственных задач понимается как основа единства семьи. Надо сказать, что вот эти все перечисленные особенности, ценности татар характерны для самых разных представителей татарского этноса в самых разных субъектах России. И татары Башкортостана в этом смысле не стали исключением. Они выделяли те же самые ценности. Но очень важно подчеркнуть, что вот содержание и распространенность этих ценностей у татар Башкортостана носит более традиционный характер. Татары Башкортостана заметно активнее рассуждают о расширенном типе семьи, о взаимоотношениях с многочисленными родственниками,
Они больше привязаны к земле и деревне, чаще занимаются сельским хозяйством. И вот этот традиционализм Татар-Башкортостана объясняется их более урбанизацией, которая прослеживается по многочисленным историческим источникам. Все это позволяет нам сделать заключение о том, что у Татар-Башкортостана вот эта татарскость, она более глубокая, более содержательная, и она более традиционная, чем у татар, живущих в других субъектах Российской Федерации. Благодарю за внимание. Сөз Галимжан Ибрахимович исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының сынлы декоратив гамәли сәнгать бүлеге мөдире Султанова Рауза Рифкат кызына бирелә. Аның чыгышы Актаныш районының традицион һөнәрчелек һәм декоратив гамәли сәнгате дип атала. Сүз уңаеннан тагын бер әйтеп китәсем килә, Рауза Рифкатовна безнең инде Актаныш кешесе, якташыбыз дип әйтәсем килә. Һәм шушы көннәрдә генә аның Разрывкада татар сценографиясы китабы Россия күләмендәге конкурсның исеменә төшерелде. Беренче урын алды. Театральный роман конкурсында беренче урын алды. Тәбрик итәбез аларны. Хәерле көн, якташлар. Хәерле көн, кунаклар. Барыгызны да шушы зур вакыйга белән сезне тәбрик итәм. Мин үзем Актаныш ягында туып, үсүем белән бик горурланам. Үземнең чыгышымны мин «Осталар ягы», традицион һөнәрчелек һәм халык сәнгате дип атадым. Актаныш төбәгендә гомер кичерүче татарларның традицион мәдәнияте һәм халык декоратив гамәли сәнгате төрләрендә тукталырбыз. Билгеле, bu материалларны biz 2004 һәм 2009 елларда Күҗәкә, Татар сугысы, Түке, Зөбәер, Такталашев, Уша авылларында ясалган комплекслы экспедиция вакытында барладык. Тикшерүгә җирле материаллар белән бер рәттән район һәм мәктәп музейлары тупламалары да җәлеп ителде. Сәнгать үрнәкләрен өйрәнү, анализлау нәтиҗәсендә 1500 предмет һәм объект сурәткә төшерелде. 200 оста теркәлде һәм информаторлар биргән мәгълүматлар белән баетылды. Сез бүген сезнең игътибарыгызга мин инде иҗат җимешләре, безнең осталарның кайбер иҗат җимешләре белән таныштырып китермен. Билгеле, безнең татарларның Башкортстанда яшәгән татарлар турында сөйләп киттеләр. Һәрбер татар йорты турында сүз йөртергә булыр иде. Һәрбер авылның үзенең осталары бар, һөнәрчеләре бар. Бездә бит бигрәк тә йортның хуҗа үзе салырга тиеш, кешегә җалынып бирергә тиеш түгел, һәм бөтен эшне дә үзе эшләргә тиеш дигән шундый гыйбарә яши. Шуңа күрә дә безнең һәрбер йортның һәрберсенә керсәң дә, анда нинди дә булса бер кызыклы артефактка тап буласың. Ул тукыл эше буламы, ул чигелгән әйбер буламы, ул агачтан ясалган әйбер буламы, тимер эшләнмәләр һәм башкалар. Мин билгеле буларның барсына тукталып тормыйм, киң таралган, үзебездә киң таралган традицион һөнәр төрләренә генә тукталып китәрмен. Галимнәр Актаныш районының тарихи һәм мәдәни традицияләр ягыннан Казан татарларының көнчыгыш этнографик төркеменә кертеп карыйлар. Районның җирлеге, тарихы археологлар Шакуров, Габашев, Генерал Казаков тарафыннан чагыштырмача тикшерелгән һәм анализланган. Бу турыда безнең археолог Искәндәр Измайлов сөйләп китте. Тарихчы Дамир Исхаков үзенең хезмәтләрендә этник мәсьәләләргә туктала. Ә менә декоратив сәнгать һәм матди мәдәниятның бүгенге торышы бөтенләй өйрәнелмәгән иде диярлек. Актаныш халкының декоратив сәнгатен милли мәдәниятның шундый формалар белән чагыштырып карау безгә бу төбәккә хас җирле үзенчәлекләрне билгеләргә һәм халык сәнгатенең тарихи дәвамчылыгын ачыкларга мөмкинлек бирде. 1950 елларда археологлар Актаныш төбәгендә дистәләгән тарихи археологик һәйкәлләр тапканнар.
1964 елда Иске Семьёстров авылында, мәсәлән, Петр Старостин тарафыннан тәләшле тарак, яисә үлгән баусыман бизәк төшерелгән, балчыктан әүлеп ясалган юкә кырлы көрәш ватыклары табылган. 1975 елда Татар Ямалы авылында Монгол явына кадәр чыга караган болгар чүлмәкләре очраган. 1950 елда экспедиция вакытында Шакуров Ниәли чорына караган сырлап ясалган бизәкле көрәш әйберләр, 10-12 гасырларга караган кабырчык яисә таль катнаштырылган, измәләп эшләнгән бизәкләр төшерелгән яссы төпле савыт-саба, болгар савыт-сабасы ватыклары тапкан. Татар Ямалы, Мәсәде, Уразай, Актаныш, Түбән Гәрәй, Бурсык авылларында пианогор культурасына караган көрәш сәнгате калдыклары очрый. Евгений Казаков Әҗмәт каберлегендә уздырган казу эшләре вакытында түгәрәк төпле шома, ялтыравыклы савытлар, балчыктан әүләп ясалган юкә кырлы бизәксез көрәш әйбер ватыклары таба. Тапталачык авылында исә Кушнаренко культурасына караган мул бизәкле чүлмәк ватыклары табылган. Евгений Петрович Казаков башлыча Тапталачык һәм Әҗмәт каберлекләре материаллары нигезендә Болгар чорының Петрограм һәм Чияле культураларын бүлеп чыгара. Аның фикере буенча бу археолог табылдыкларның килеп чыгышы Идел Болгары чорында теркиләшкән һәм ислам дине кабул иткән Урал буе угырлары белән бәйле. 20-нче еллар башында Тука авылында Илтимер авылы янында карьерда тагын бер борынгы каберлек табыла. Анда кешеләрнең баш сөякләре белән бергә бизәкле балчык савытлар да чыга. Атрибуция үткәргәннән соң мин аларны Евгений Петровичка күрсәттем һәм Казаков бу истәлекле әйберләр бура культурасына карый дигән фикергә килде. Экспедиция вакытында без музейларда һәм актанышлыларның үйләренә соңрак чорларга караган 17-18 гасырларга инде бүтән артефактларны таптык. Сәнгатьчә нәфис әйберләр тукып эшләү иш артларында башкарыла торган һәм гаилә йолалары белән тыгыз бәйләнгән кәсеп. Яшь кәләшләрнең бирнәсен элек кулдан эшләнгән бизәкле сөлгеләр, ашъяулык, чаршау, кашага, җәймә, мич япмалары, алъяпкычлардан башка күз алдында китереп булмаган. Алар үзләре туккан әйберләр белән кияү йортын бизәгәннәр. Юла сөлгеләре туй, никахларда, балага исем кушу ашларында, гает, корбан һәм башка дини бәйрәмнәр уздырганда алар әле дә кулланыла. Татар Суык авылыннан Исхакова, Латыпова, Одай авылыннан Мөхәммәтшина, Зөбәйр авылыннан Шавалиева, Сабирова, Куҗака авылыннан Сахапова, Гыйләҗева, Тапталачык авылыннан Габдрахманова, Гыйлфанованың кул эшләре музейларда һәм шәхси тупламаларда саклана. Алтын куллы ханымнар гадәти бизәкләү суларын белү белән чикләнмичә төрле композициялар уйлап чыгарганнар. Аларның кайберләре этнограф Ферсина Сафина китабына да кертелгән. Экспедиция материалынан күренгәнчә, безнең төбәк осталары токучылык сәнгатенә хас барлык алымнарында белгәннәр. Әйтик, чүпләм, төсле чүпләм, асалап сугу һәм башкалар. Актанышта безгә төрле төсләр катнаштырып, шакмаклап, яисә аркылы бизәкләр төшеп тукылган киндер алашалар урысча пестрик дип атала һәм нәкышләр, бизәкләр сугылган тукымалар очратырга туры килде. Алар арасында иң киң таралганы шакмак бизәкле аклы кызыллы алашалар. Ашъяулык һәм алъяпмалар өчен буйлап яисә шакмаклап сугылган алаша файдаланган. Үз киемнәрендә шакмаклы алашаларга өстенлек бирелсә, штаннарны төрле төстәге буйлар белән тукылган алашадан теккәннәр. Өй өчен бизәү һәм хатын-кыз ягын кунак бүлмәсеннән аерып тору өчен чаршау киң кулланылган. Бүгенге заман интерьерында чаршау урынына фабрикада эшләнгән вак яисә ире чәчәкле төрле төстәге тукымалар кулланыла. Экспедиция вакытында чүпләм бизәкле һәм алаша чаршауларның киң таралган булуы ачыкланды. Алар нәкышләре, композицияләре, күләмнәре һәм төрле төстә булулар белән аерылып тора. Зөбәйр авылы музеенда, Актаныш авылы музеенда тукучыларның төрле усуллары һәм белән башкарылган үзенчәлекле чаршаулар бар. Аларның бизәлеше кайберләре билгеле борынгы башкорт чаршауларына да тарта. Декоратив тукымалар турында сүз алып барганда, юла бәйрәмнәрендә, үй эчен бизәүдә һәм көнкүрештә киң кулланыла торган сөлгеләрнең төрлелегенә игътибар итмәү мөмкин түгел. Аларның очларына чүпләм, төсле чүпләм, асалап сугу һәм катнаш усуллар белән сугылган бизәкләр төшерелгән. Аркылы бизәкле сөлгеләр дә киң таралган. Гомумән, асалап сугу техникасы шәрык халыкларында борынгы чорлардан ук таралган төпсез келәм җитештерүнең нигезен тәшкил итә. Төрле геометрик бизәкләрдән тәгъзим итеп тукылган композицияләрдә төп бизәк мотивы калку итеп күрсәтелми. Анда рун, эчпочмак,
квадрат, менен аны шахмат дип атыйм, пишмаклыклар, авыш хачлар, ыргаклар, спираль сыман формалар, тәкә мөгезенә, йолдызга охшаган бөтөркә бизәкләр дә булырга мөмкин. Геометрик бизәкләр полосларда башлыча төрле зурлыктагы һәм төрле төстәге ромблар игътибарны җәлеп итә. Тикшерүчеләр фикеренчә, ромб кайда ничек урнашуына һәм нинди билгеләр белән кушылуына карап җирне, йортны, хатын-кызлардан гомумән җимеш бирүче башлангычны чагылдыра. Амброс фикеренчә, гади ромб хатын-кыз башлангычын, ягъни җир билгесен белдерә. Шашкы тактысына охшатып эшләнгән ром җир билгесен, ыргакчыклар белән катнаштырып сөйләнгән ром җимеш бирүче җир ананы символлаштыра. Ромблар чымбыр булып төзелеп килсә, аларны искә үскән, аларны тормыш агачы дип аңларга кирәк. 2 ыргаклы ромб тәкә мөгезен, 4 ыргакчыклы ромб парлы тәкә мөгезен аңлата. 12 ыргакчыклы ромб ел цикл белән бәйле, ул 12 айны белдерә. Билгеле, бу бизәкләр Урта Азиядә дә, төрки халыкларда да чагылыш таба. Композицияләрдә Идел һәм Урал буеның татар типтәр компонентлы төньяк районнары өчен хас булган бер төсле фонда күзгә бәрелеп торган монументаль бизәкләрне дә киртләш контурлы гомумиләштерелгән сурәтләнгән геометрик формаларында күрергә мөмкин. Соңрак елларда тукылган паласларның кайберләрендә элек сирәк очрый торган үсемлек бизәкләре төшерелгән. Мәсәлән, шундыйларның берсендә бик матур роза чәчәге сурәтләнгән. Бу музейда сакланган, Актаныш музейында сакланган паласта 7 төсле, үзенә бер төрле кошы, үзенчәлеккә ия булулары аерылып торган палас батмус дип аталган башкорт идән җәймәләренә дә охшап тора. Палас тукушы Актаныш районында үткән гасырның 80нче елларына кадәр дәвам иткән. Күҗәка авылыннан Газиҗамал Нуруллина гомеренең соңгы көннәренә кадәр бу эшне кулыннан төшермәгән. Үзе туккан паласлар белән ул йортын бизәп кенә калмыйча, аларны туганнарына бүләк иткән һәм хәтта сату өчен дә җитештергән. Суккан паласларының озынлыгы Мәскәүгә җитәр иде торган булган ул балаларына. Шунысы сөендерә, халыкта өйдә тукылган палас келәмнәргә мәхәббәт сүнмәгән әле. Һәр авылда диярлек тукыма кисәкләреннән, сарык йоннан ыргакчык белән түгәрәк идән паласлары һәм урындык япмалары бәйлиләр. Әгәр бизәкле тукымасыннан шума чигүсе белән чигелгән һәм әзер бизәкле тукымасыннан шума чигүсе белән чигелгән һәм төкле келәмгә охшаган идән җәймәсе эшләүче осталар да бар. Сез аларның кайбер үрнәкләрен рәсемдә дә күрерсез. Татар хатын-кызлары элек-электән чигәргә яраткан. Фабрикада эшләнгән тукымалар барлыкка килү белән үзеннән-үзе кирәксезгә чыккан тукучылык шөгыленнән аермалы буларак, чигү һөнәренең гомере озынрак. Ул эшен бизәүдә, урын җир кирәк-яракларын матурлауда, дини йолалар үтәгәндә кулланыла торган әйберләрдә, милли костюмнарда киң кулланыла. Татарларда тамбурлы, күп төсле чигү киң таралган. Чигүнең элмә һәм күпертелгән элмә төрләре дә киң кулланылган. Безгә һәр ике төргә караган чигү үрнәкләрендә очратырга туры килде. Төрле стильдә башкарылган чигү үрнәкләренең кайберләрендә борынгы чигү белән уртаклыклар тыймлана. Алар ак, кызыл, сары, кара төсле нигезләргә үсемлек бизәкләре, хайван рәсемнәре, кеше сурәтләре төшерүдән гыйбарәт. Билгеле, бу бизәкләр дә сурәтләр шундый оста яшерелгән, аларны хәтта аеруда кыен. Арада тормыш агачы, тәкә мөгезе, кояш билгеләре, бөтөркә бизәкләр кебек архаик мотивлар очрый. Зөбәер авылында яшәүче Гөлчирә Мальтинова июньдә 1953 елдан бeri сакланып торган бирнә сөлгеләре аерым игътибарга лаек. Сөлгеләрнең башларына телле почмаклар төзелгән. Галимнәр фикеренчә, почмак мотивы символик мәгънәгә һәм тылсымлы көчкә ия. Халыкта почмак бизәге явыз кешеләрдән, күз тиюдән саклый дигән ышану яшәгән. Почмак мотивы келәмнәрдә, чигүләрдә очрый. Билгеле, ул безнең йорт бизәүдә дә, архитектурада да чагылыш таба. Кашага һәм намазлыкларда борынгылык чалымнары тагын да нарак сизелә. Тәрәзә кашагалары башлыча ачык төсле тукмалардан тегелгән һәм йорт өчен бизәп, матурлап, аңа бәйрәмчә төс биреп торган. Татар өйләренең матчасына да кашалар эленгән. Татар Су авылындагы кашага, Түкә авылыннан Насипованың сатиннан тегелгән кашагасы бизәкләргә аеруча бай. Моннан тыш кашагаларның түрләмә дип аталучы төрендә очратырга туры килде. Намазлыклар исә киресенчә тыйнак, гади итеп бизәкләнә. Диспле белән бергә иң түргә куелса да, алар күзгә ташланып торырга тиеш түгел ди халык.
Намазлыкларның традицион бизәлеше аларның функциясе белән тыгыз бәйләнгән. Урта алышы буш калдырыла, ике кыйла бер-берсенә симметрик рәвештә бизәкләр чигелә. Гыйбадәт кылучының күз карашы беренче чиратта төшәчәк алгы шулай ук рәсемнәр белән нәкышләнә. Намазлыкларның аркага охшап торган урта алышы бүтән төр ясылыкка, оҗмахка күчү концепциясын билгели. Бу намазлык символикасында иң мөһимлекләрдән санала. Тормыш агачы, бакча, чәчәк мотивлары оҗмах идеясы белән бәйләнгән. Халык осталары эшләгән намазлыклар нигездә ак төстә. Моны күп халыкларда ак төснең нигезге булып саналуы һәм гыйбадәт кылганда күбесенчә ак төстәге киемнәргә өстенлек бирү белән дә аңлатып буладыр. Актаныш районы авылларындагы өлкән яшьтәге хатын-кызларның барысы да диярлек шома чигү, тутырып чигү, бастырып чигү, басма чигү сырларын яхшы белә. Канва ярдәмендә чигелгән һәм шома чигүдә сабак, сыман җыйның бергә кушылуына гыйбарәт булган катлаулы техник алымнар кулланып эшләгән әйберләр дә күп бирде. Кайбер хатын-кызлар туй бирнәләрен һәм кияүгә дип әзерләнгән бүләкләрен бүгенге кадәр кадерләп саклыйлар. Мәсәлән, Күҗәкә авылыннан Зинфира Мөхәммәтова 1950 елларда канва белән чигелгән, шелтәр белән бизәлгән карават башы, сөлге, кияү кулъяулыклар кебек кул эшләрен әле дә истәлек итеп тота. Сөлге башлары, мендәр тышлары, карават башлары, мендәр япмалары, чынаяк япмалары кебек көнкүреш кирәк-яракларның төрләре бихисап. Күкрәкчә, аяк чалбавы, баш яулыгы, калфак, түбәтәйләргә матур бизәкләр чигелгән. Кайбер авылларда кара тукымага төрле төстәге җипләр белән чигелгән киемнәр, йорт кирәкләре чыгартырга мөмкин. Бу төр бизәлешне районның җирле үзенчәлеге дияргә була. Уса авылында туып үскән бүгенге көндә Тука авылында гомер кичерүче Рәүдә Пәхиметдинованың сүзләренә караганда, ак төстәге шаршау исәләр, диварны да ачык төстәге чигүләр белән бизәгәннәр. Шаршау кызыл төсле булса, дивар чигүнең нигезе кара булган. Кешелеккә ак, көндәлеккә кара күлмәк кигәннәр. Аның кара сатыннан бизәкле алякчы әле дә сакланган. Кара кием турында хәтта мәҗлесләрдә дә җырлатырган җырлар да булган. Парлап костюм тектердек, икебез дә карадан. Тышмансыз йөрмәсен, икебезнең арадан. Билгеле булганча, кара төстәге чигүл күлмәкләр күбрәк типтәләргә хас. Диварлардагы чигү үрнәкләре үзләренең композицияләре, бизәкләре төсләренең төрлелеге белән аерылып тора. Аларның озынлыгы гадәттә 40-150 см, киңлеге 20-70. Чигүләр диварга рамасыз беркетелә. Һәр татар йортында диярлек иленгән мондый чигүләр үзенчәлекле картина сыман кабул ителәләр. Шул вакытта алар декоратив натюрмортларны да хәтерләтәләр. Рәсемнәрдә хыял байлыгы да юк түгел. Чәчәк һәм яфраклардан төрле бөтөркәләр, үсентеләр, читәкләр үсеп чыккан. Костюм бизәлешендәге чиккән бизәкләр ярдәмендә киемнең конструкциясе билгеләнгән, мәсәлән, яка, җиң, итәк, күкрәк өлеше һәм кесә. Экспедиция вакытында татар, рус телләрендә, сирәк-чиракларда гарәп хәрефләр белән язылган һәм чигелгән кул эшләрен очратырга туры килде. Кайбер үрнәкләрнең чигелгән көне күрсәтелгән. Бу язуларны кул остасының шәхси тамгасы дип тә кабул итәргә мөмкин. Кайбер чигүчләрнең кул эшләре аеруча матур, зауыклы булу белән аерылып тора. Бу өлкәдә Зөбәйр авылыннан Гөлчирә Иманетдинова, Пуща авылыннан Шәргә Шәһрәзиева, Төка авылыннан Рәйхан Солтанова һәм Рәүдә Гыйлметдинова тиңнәр юктар. Рәүдә Гыйлметдинованың бер ысуллар белән, бер стильдә шома, чигү, канва белән чигелгән бирнә әйберләре, ишек һәм карават чаршаулары, кашага, мендәр тышлары, урын-җир япмалары, туй күлмәге искиткеч әйбәт сакланган. Бүген ул яшәгән йортның верандасы күз ялынырлык чигү үрнәкләре белән бизәлгән. Экспедиция вакытында җирле халыкның милли костюмнары зинтекләп өйрәнелде. Алар нигездә үткән гасырда Казан тирәсендә гомер кичергән татарларның киенү рәвешенә тәңгәл килә. Шул вакытта баш киемнәренең төзелешендә, костюмнарның вак детальләрендә, бизәлешләр төсендә аерылыклар да бар. Костюмнарның төзелеше, аларның тегелеше һәм башкалар турында Пуща авылында 32 ел кием тегүче булып эшләгән Хәниф Сәйдгәрәй улы Гәрәй бик кызыклы мәгълүматлар бирде. Аның үзенә беренче костюмын 1920 еллар ахырында Мир Шәриф исемле мулла тегеп биргән булган. Бу якларда бүтән төбәкләрдән аермалы буларак кырлы киез эшләпә кигәннәр. Өлкән буын кешеләрнең эшләпәләре ак киездән булган. Актанышчылар киеменең этник үзенчәлеге аларның төсендә һәм күлмәк итәкләренең тәңкәләп бизәлүендә дә чагыла. Тәңкәләрнең һәм итәк бөрмәләренең санына карап кызның баймы, ярлымы булуы турында фикер йөрткәннәр. Күлмәк итәкләрендәге 3-4 рәт бөрмә билгә кадәр менгән.
Күлмәк киемнәрен шулай ук бер-ике рәт бер мәгълүм эшләпер белән бизәп теккәннәр. Күлмәкләрне башлыча бер генә төсле итеп яшел, алсу яисә көрән тукмалардан тегә торган булганнар. Ак төскә зур өстәлек бирелгән. Күп калмый. Бай бишәләр итәк бөрмәләре зәңгәр һәм кара төстәге кулдан бәйләнгән шелтәрләр белән бизәгән. Хатын-кыз баш киемнәреннән 15 см киңлектәге тукымага тәңкәләр тегеп эшләнгән шәш каплар бик үзенчәлекле. Шәшкабы булган каләш акчалы, бай саналган. Шуңа күрә яшь килнең шәшкабы булмавы халыкны бик кызыксындырган. Тәңкәләр, алтын җепләргә чигелгән бизәкләр һәм калфак өстен яннандырып торучы сәйлән бөртекләре хатын-кызның бай, дәрәҗәле булуын күрсәткән. Менә чәчләрне Казан татарларында еш кулланылган тезмә белән бизәү Актаныш якларында очрамады. Тагын бик кызыклы үзенчәлекле ул муенсалар турында да сөйләргә булыр иде. Ул кимәләр, берничә рәт сәйләннән ясалган муенсалар, муен тәңкәләре, ягъни тукымага тегелгән тәңкәләр, алар гадәттә 2 рәт тегелгән була. Шулай ук хәситәгә охшаган, да хәситә дип атамыйлар, дәват дип аталган, шулай ук бизәнү әйберендә очратырга туры килде. Шулай итеп шәшкап, киез, эшләпә, бу бизәнү әйбер турында Хәниф абый бик кызык әйбер сөйләде. Ул безгә авыр сугыш елларында ачлыктан исән калу өчен без әнинең дәватын сатып алып алдык диде. Шулай итеп шәшкап, киез, эшләпә, дәват, муенсак кебек киемнәр һәм бизәнү әйберләр Актаныш районында Урал төбәгенең татар мишәр компонентлы традицион мәдәнияте өстенлек итү турында да сөйли. Актаныш районында архитектура, торак торуның төп конструктив этнографик үзенчәлекләре Казан татарларының төзүчелек мәдәният кысаларында үсеш алган. Бу турыда да әйтеп китми булмас. Мәгълүм булганча, 20нче гасыр кырында уларның төс кыйффәте бик нык үзгәрде. Инде урам башларында 40 капкалары да күренми, читән такта кыймалар да битеп бара. Йортларны такта белән тышлау, ip шмакларын, фронтоннарны, капка баганаларын буйлы-буйлы итеп яу, ул паласатис, шулай ук Актаныш төбәге төзүчелек мәдәниятенең шулай ук бер үзенчәлекле ягы. Йортларны бизәүдә контурлы, шелтәрле, колонналы һәм ясалган бизәкләр кулланыла. Күҗәкәр һәм Түбән Гәрәй авылларында агачны сәнгать эшкәртү белән шөгыльләнүчеләр бик күп. Элек Актаныш якларында йортлар тоташ фронтонлы булган. Хәзер исә Казан татарларының этномәдәни традицияләр тәэсире аркасында фронтон куышлары кулланып тарала бара. Актанышта да Казан татарларында йорттың төп атрибуты мич булган. Кысканча каршы безнең бу мич кабиныбыз һәм инде билгеле миңа калса без бу кабиныбыздан котылырга ашыкмаска иде. Шуның белән бәйле рәвештә мич әйләндереп алган матур төрләмәләр дә, кашагалар да кайтыр иде. Һәм ул һәр вакытта да актыста булган. Аларны бизәгәннәр, Тукаулна Сәхира Газизулина, сез аны күрәсез инде, машина майны белән рәсемнәр ясаган. Актаныш якларында үй өчен яйрым алганда йортны бизәү киң таралган. Шулай ук иләрдә һәммәсендә дә шамаиллар бар. Сез аларның кайбер үрнәкләрен шулай ук күрдегез. Кызганыч кул эшләре көндәлек тормыштан әкренләп китә, онытыла бара. Аның каравы йортлар салганда кирпечләрдән бизәкләр төзү киң таралган. Алар шулай ук йортка күчә бара. Кирпечләрне келәм бизәкләренә охшап бер тәртиптә төзеләләр. Шулай ук шул хаҗсыман ром кебек киң таралган бизәкләр ала. Татар халкы элек-электән ачык матур төсләрне яраткан. Тукаулна Сәхира Газизулина бөтен йортын сары төскә буяган, тәрәзә йөзлекләрен капканы матур итеп бизәгән. Аның рәсемен күрсәтсәгез, мин бик рәхмәтле булыр идем. Ул капкага контурлары кисеп, үзе 90 яшьлек апабыз үсемлек орнаментлары төшергән йортны, йорт яны кырмаларын, умарта яларын, эт иясе, капка төбендәге утыргычларны тагында матуррак декоратив бизәкләр белән байыткан. Актанышларга яшәүнең ямын тыю, үзләре яшәгән тирәлекне бизәргә омтылышалар. Бу исә милли культура устаналарының тирәлегенә дөньяның образлар кызалый булып килә.
Актаныш районында сәнгать мәктәпләре бар. Һәм инде энтузиастлар үзләрен актив эшләп шуңа күрә дә безнең борынгы йолаларыбыз, һөнәрчеләребезнең бу үрнәкләре әле яңа дизайнерлар иҗатында да чагылыш табыр дигән өметтә калам. Сезгә tanış gerek bir tapkan yaklaşlar müracaat ettiler. Hem indi bizim yaklaşlarga bizning institutda chiqqan kitoblarni bilagidan birincisi bizning искусственный городок Татарстанда o'zining Yangi shaharlarga bag'ishlangan, shulay ağaç çıkartу ustalığına bağışlangan, hem kiyiz çıkartу texnikasına bağışlangan albümlerimizni hem indi bizning şu kitoblarni Соңғы шығыш біз береміз Мансуров Альберт Мирхатуллина, Актаныш муниципаль районы башқарма комитетінің социаль һәм ағарту бүлігі жетекшісі. Актаныш мәдәниетінің бүгінгі yüzü деген тема башымыз. Роза Султанова біздің данлықлы яқташымыз Ферая Султананың бір туған апасы. Ул шағында, демек, Альберт Мирхатуллинның шығышы 80 бұта болашақ. Мен өзімнің вазифаны тамамлап, сөзіні яңадан Марат Меңәлішқа берем. Рахмет. Қазір біздің енді айтып тұрған яңа кітабымыздың презентациясын башлаймыз. Татар Уфимского уезда. Материалы переписи населения 1722-1782 годов. Бұл кітаптың әһәмияты шунда ки, бірінші мәртәбә біз кең җәмәгатьчелеккә оригинал архив документларын тәкъдим итәбез. Әлегә бу 1722-1782 елгы җан исәп алу нәтиҗәләре кең җәмәгатьчелеккә басма формада җитмәгән иде. Һәм бу китапны bu материалларның әһәмияте шунда ки, чөнки монда көнчыгыш Татарстанның, көнбатыш Башкортстанның йөзләгән татар авылларының объектив тарихы, оригинал тарихи документларга, архив документларга язылып күрсәтелгән һәм ул авылларда, ул төбәкләрдә нинди халык яшәгәнен, нинди катламнардан тора торган халык, нинди милләт вәкилләре яшәгәне күрсәтелгән. Хәзер инде мин сүзне авторларның берсенә, Татарстан Фәннәр Академиясе Тарих институтының бүлек мөдире Радик Исхаковка бирәсем килә. Ул шулай аның докладын без видеосын бирә алабызмы? Уважаемые коллеги, хочу вас поприветствовать на полях данного научного форума. Одним из важных исторических тем, проблем, вызывающих острую дискуссию, как среди профессиональных ученых историков, так и краеведов, является вопрос о этносословной идентификации жителей селения Восточного Татарстана и Западного Татарстана в прошлом. Одним из важных источников по этой теме является данные официального учета Российской империи 15-19 века. Это ревизские переписи населения. Не секрет, что башкирские исследователи для основания тезиса, что предки местных жителей были выписаны в Башкирии, не привлекает материалы ревизии, при этом делая это дифференцию. Определенная манипуляция с данным связана с тем, что в переписи конца XVIII века, XIX века эти территории, входившие в состав башкирской мещеты Вологодска, фиксировались по сословному признаку. И многие
татары, имевшие военные права, вот, фиксировались в Башкирии. На наш взгляд, для выстраивания объективной картины этносословных структур местного населения периода необходимо комплексный подход. Нужно привлекать и анализировать материалы всех государственных переписей населения, начиная с первых. А в рамках данного доклада мы пытаемся проследить процесс складывания и трансформации этносословного статуса жителей ряда деревень Восточного Казахстана. Хотел бы отметить, что в ходе работы пришлось отказаться от районной локализации деревень, которая была обозначена в начальном названии доклада. Наряду с татарским населением Актанышского района были привлечены данные по отдельным населенным пунктам из Двинского и Лениногорского района. Это позволило выявить общие тенденции и рассмотреть проблему в более широком географическом разрезе. Посмотрим данные фотных таблицы, которые были составлены по материалам ревизии. Первая деревня, которую хотелось бы рассмотреть, это деревня Актаныш, где приходит наша конференция. Эта деревня зафиксирована во всех материалах ревизии. Первая ревизия, она обозначена как Актаныш на речке Актаныш. В первой ревизии 1722 года здесь зафиксирован 30 ясашных татар. Надо отметить, что в 4 ревизий фиксировалось только татарное население уезда, а вот башкирцы, такая группа, как уфимские татары, они не зафиксированы. Это надо, конечно, учитывать. Во второй ревизии мы видим тоже сословную группу ясашных татар. Количество их выросло. Надо сказать, что вот когда мы говорим о ясашных татарах, здесь вот сословный статус зафиксирован, это ясашные люди и татары. Уже в материалах третьей ревизии мы видим, что появляются новые сословные группы, и они начинают доминировать. Это было связано с тем, что в 40-е годы 15 века была проведена первая перепись населения и начало официально это сословие начало складываться. И с этого времени мы отмечаем тенденцию, по всем татарским деревням видно, что растет количество дифтерий, в первую очередь, конечно, за счет ясашных татар, ну и служилых татар тоже. То есть ясашные татары приписываются постепенно в татарское сословие. И в материалах последующих ревизий мы также видим, что в деревне Актаныш была единственная сословная группа татар-деревни. Ну, казалось бы, ну, здесь все материалы ревизии представлены, здесь были только людей, которые приходили из ясашных татар, никаких демографических аномалий мы не видим. Тем не менее, вот ряд башкирских исследователей выдвигает, что Актаныш, его основателем является башкиры, это в прошлом была башкирские деревни. Ну, чем это? Ну, как бы они аргументируют свои тезисы тем, что в состав современных Актаныш вошла деревня Актанабаш. Эта деревня появляется в материалах ревизии только 19 века, и в ней действительно фиксируются башкирцы. Что это за башкирцы, мы не знаем, вопрос требует дополнительного изучения, но вот на основе вот того, что вот в каких-то ревизиях вот фиксированного башкирцы уже такие вот приходят выводы. Следующая деревня это деревня Аньякова. Она известна в первую очередь тем, что это является малая родина нашего первого президента, Мира Шаймиева. Она впервые зафиксирована в третьей ревизии, и там вот фиксируются дифтерии и ясашные татары. В последующих ревизиях мы видим, что, ну, в принципе, эти две сословные группы присутствовали в персональных материалах. В третьей ревизии мы видим, что здесь проживали и государственные крестьяне, и дифтерии, причем дифтерии
в отношении было больше. Но вот в материалах 10 ревизии 1759 года мы уже видим, что местные бенефициарии были переведены в сословие башкирцев. И уже фиксируется как новобашкирцы бенефициарии. Это было связано с тем, что в 1855 году вышел указ специальный, которому башкирское мещерякское войско переименовалось в башкирское, и в этом указе особо отмечалось, что жители, которые имели вотчинные права, должны фиксироваться как башкирцы, и только в исключительных случаях прежних дословных статус. И вот на примере деревни Анекум вот, и видим, как казалось бы, деревня татар, татар-теплярей уже в десятых годах 19 века стала башкирской. По крайней мере, вот мы видим, это наблюдаем. Следующая деревня тоже Актанышского района, это деревня Агаева. Она была основана служилыми берегами, и на протяжении вот всей этого периода мы видим здесь, что проживали служилые мещеряки. В данном случае вот, наблюдаем, что здесь никакой-то трансформации не происходило дословно. И это вообще было характерно для делений вот, мещерей и Восточного Татарстана, и Западного Башкортостана. И вот этот пример это подтверждает. То есть мещеряков, как правило, не переводили в башкирское сословие, так как это были равноправные дословные группы, которые имели похожие такие вот поверхности, поэтому как бы, не было смысла их как бы, переводить, и они вот продолжали фиксироваться как служилые мещеряки. Это тоже вот, как бы, пример того, что здесь вот, сословный статус вот, как-то доминировал. Следующий район Николаевская деревня Урусова. Қызғанышқа қаршы біздің докладчик біраз ауырып жіберді, аңғар сәнік саулық тілейбіз. Иншалла тірілгәш біз яңадан әйбәтрәк сифатта яздыртып, бұл аның докладын таратырбыз. Хәзер сүзіне шулай ук авторларының бірсіне Татарстан Республика халыкларының тарихи-мәдәни мирасы бүлеге мөдире тарих институтының Нагманов Айдар Ильсуровичқа береміз. Бір-екі сөз айтсаңыз. Вы буквально попросили меня несколько слов сказать об этой книге. В чем значимость этой книги? Она в том, что теперь в распоряжении историков, краеведов появился новый ценнейший источник по истории Восточного Татарстана и Западного Башкортостана. Не только Западного, но даже шире границы можно расширить этого ареала. Вот. Этот источник, я бы не сказал кардинально, но существенно меняет сложившуюся картину. Существенно ее корректирует в пользу того, что история региона выглядит уже не столь однозначно, как представляют ее башкирские исследователи. Вот, согласно их научным трудам, согласно презентации, которые они проводят в татарских районах Башкортостана, коренное население Западного Приуралья – это башкиры. Вот, и в подтверждение этих слов они приводят ревизии, в основном 19 века, или начиная с 5-й ревизии 1795 года. И там картина довольно-таки, так скажем, однозначная, доминирует башкирское население, но при этом они как-то не то что доминируют, а по источникам проходят, башкирское население упоминается, но они как-то забывают о том, что башкирцы в реалиях 18-19 столетия это все-таки сословные категории, и невозможно идентифицировать их с современным башкирским народом. Это все-таки разные вещи. Вот. И как ответ на это вот и появилась эта книга. То есть она показывает, что на территории Восточного Татарстана и Западного Башкортостана в 18 столетии
на 100 лет раньше в конкретных деревнях, которые считаются башкирской, по мнению башкирских исследователей, проживали и другие группы населения, татарское население в лице ясачных татаров, позднее они стали приходить в киптярское сословие, а позднее уже по силу объективных исторических обстоятельств многие записывались в башкирские сословия. В чем значимость еще этого труда? Это плод коллективной работы башкирских краеведов и нашего Института истории имени Марджани. То есть мы оказали им посильную методическую помощь, помогли с оформлением этой книги в соответствии с современными академическими стандартами, помогли с идентификацией их материалов, потому что в материалах башкирских краеведов не было указаны листы. Краеведов Башкортостана, да, прошу прощения, не были указаны листы в ревизских сказках, где фигурирует та или иная деревня. И для источников это был бы большой изъян, с нашей помощью он был ликвидирован. Теперь эту книгу можно использовать в научных сочинениях, ссылаться на нее. Вот это хороший исторический источник, который ценен прежде всего именно вот для востока Татарстана и запада Башкортостана. В чем такая, скажем, источниковедческая ценность. Я надеюсь, что работа в этом направлении будет продолжаться и нашим институтом в содружестве с краеведами Башкортостана и востока Татарстана. И такие труды будут появляться и в будущем, потому что источники есть, просто с ними нужно работать, публиковать, доводить до широких масс, и на ближайшие годы это одно из приоритетных направлений будет Института истории имени Шагабутдина Марджани. Спасибо за внимание. Зур рахмет. Хәзер инде без безнең презентациянең соңгылышына киләбез. Әгәр дә залда ниндидер комментарийлар, сораулар булса, рәхим итегез. Безнең беренче автор Радик әфәнде шулай зумда ул җавап бирергә әзер. Бәлкем безнең Башкортстаннан килгән кардәшләребезнең ниндидер сораулары, комментарийлары бардыр. Буларыгызны күтәрегез. Я әйтегез. Юкмы? Бармы? Рәхим итегез. Сораумы? Гафу итегез. Китап турында сорау. Рәхмәт. Бездә ул бар, рәхмәт. Кызганча каршы сезне ишетмиләр залда. Монда сорау совет чоры турында бара. Кызганча каршы бу китап бит безнең революция кадәрге чор, бигрәк тә инде революция кадәрге генә түгел, 18нче гасырында шакыра бу китапка аны булмый, киләчәк безнең әзерли торган хезмәтләребездә, китапларыбызда әлбәттә бу мәсьәләне без ачыкларбыз. Рәхмәт сезгә. Сезнең материаллар бездә бар. Башка сораулар, рәхим итегез. Микрофон юкмы безнең сораулар бирергә? Менә, рәхим итегез микрофон. Микрофон алыгыз. Хайырлы көн, җәмәгать. Мин уйлыйм, бу китап Башкортстан татарлары һәм Татарстанның Минзәләдән башлап Лениногорскига кадәр
болған татарлар үшін ең күшлі сақлану құралы. Біз ұлым білен бұл китаптың қолжазмалары білен өткен жылының март айынан берілем интернетте іш алып барамыз. Менің аккаунт Фейсбукта Нұрмұхаммед Хұшейнов. Бұл әйтіп кеткен районлар һәм Башқұртстанның бүтін башқұрт деп жазылған ауыллары мына бұл китапта бірінші, екінші, үшінші, төртінші ревизиялар аша татар болып көрсетілді. Бұл ауыллар бүгін башқұрт деп есептеледі. Ол башлануға 1795 жылдан біз барымызда башқұрттар. Хатта менің ауыл. Мына башқұртқа шағам ма? Мына бүгін бізге, мен мұны жазып та жіберген едім ұйыштырушыларға. Бүгін біздің ең зор сұрау мына тұрарға тиіс. Мен бұл жерлеріне ауыллар аша өттім, мәхсус рәвіште. Но мына біз башқұрт болғанбыз енді, кстати, интернетта жазып қойыңыз 180 тысяч башкир Мензелинского уезда деген фильм бар. Біріншісін юғалттым, бірасын сняли. Анда бұл районлардың бүтін ішінде есімлеп әйтілі, ауыллар түртіп көрсетілі. Һәм шунда одашқан милләттәшләребез, әйе біз башқұрт болғанбыз, мына мен шуқып таптым, мәхсус izlab таптым икісін, мәйтәм сен қоян таптым. Мына кетірділер китап, шунды ұруының китабы, алып шығырға ұныттым. Біз сол ұрудан болғанбыз, башқұрт ұруынан болғанбыз, һәм мына 1795 жылдан башлап, бұл 1800 деген сөз бетінде. 5-ші ревизия деген сөзіне әйтмелер. Чөнки кіші сұраяша, анаршы, 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші. Болғандыр бетінде 5-ші ревизия қатлы. Ай бет. Мына бұны әйтмеші гіне, ипләп гіне кішілерінің алдылар. Кіші шумарға шана 47 том, 5-ның, әр бірсе 600 бит энциклопедик томнар бошқа Украл фонд есімінен таратып, әр бір ауылға бірнеше дәне кетіріп ташладылар. Һәм кіші шумарға шана. Мына шул вақытта біздің ғалимлер шушы елларда бұл іш білән дұрысын әйткәндә шөгыльләнмәделәр. Шуңа күрә менә бүгенге көндә гауга чыга. Гауга чыга. Безгә әйтәләр, сез нишләп ул 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче ревизияларны чыгарып безгә каршы эшлисез? Без аларга каршы эшләмибез. Без үзебезнең татар икәнебезне барлыйбыз шушы китап аша. Шушы ревизиялар аша. Менә интернетка кирип карагыз әле, анда нинди котырыш бара шушы китапка каршы. Татарстан хөкүмәте бүген ул китап турында инде дәшми башлады. 3 Симдиней передачасында күрсәттеләр. Аннан соң ләмим, мен беләм ни өчен шулай икәнен. Нәрсәдән куркырга? Без бит кешенекен сорамыйбыз. Бу үзебезнеке. Но хәзер нигә реаль әйбергә күчәм. Бу китап белән эшләү PDF форматында, интернетта алып эшләгән чиракта инде. Шулай ук бик җиңел түгел. Китап белән тем более, анда меңнәрчә авыл исемнәре, аларның йөзләрчәсе исемен бөтенләй үзгәрткән, шактый алыштырган, шактый анда шигырьләрне алыштырып биргәннәр инде. Шуларны хәзер изләп табу гади кешегә кыен. Ул әле тарихчыда шугылланып утырырга тиеш. Менә без бер 15 районны бераз әрчедек. Звезда Поволжьеда безнең улымныкы башта чыкты, менеке менә соңгы номерларда чыкты. Шактый районнарны без инде Татарстаннан башладык. Менә Актанышта 80 хәтерем ялгышмаса 87ләп авыл бар инде, где-то шул тирә. Шуларның 70 ничәсе тоже башкорт дип язылган.
Калганнары Марый, Урыс фәлән авыллары. То есть 100% татар авылы башкорт дип язылган. Ну анда соңыннан татар авылынан чыктык дигән авыллар бар инде теге Совет чорында. Алар татар дип язылу рәхәтенә ирешкәннәр. Калганнары без башкорт булган инде дип басып торалар. Менә шушы мәсхәрәдән бит чыгарга кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә. Шуның өчен менә без ясадык электронный Word форматына күчердек шушы китапны. Шушы авыллар буенча эшләгән эшләребезне, ну кайда Черновой, кайда эшләнеп биткән газеталарда басылып чыккан, без шушыны ясадык. Мин сорар идем президиумнан, бүген шундый мөмкинчелек бирергә, кемнәр тели, шушы, ну, анда комплект инде без папка ясап килдек, электронный. Үзегезгә күчереп алырга булдыраласыз. Шактый районнарны без, ну, берничә районны бөтенләй әрчәбеттек кайберләренә неләргә әзерләдек. Заготовкаларына, ну, алар аша табылу җиңел була. Тем более Word форматында внутренний поиск документка найти дип куясың да, әдерәк хәрефләрне үзгәртеп карыйсың, шуннан килеп чыга кирәкле. Кирәк булса, мен менә сезгә мастер-класс үткәрергә алам. Бик зур рәхмәт, без булышырга тырышырбыз. Рәхмәт сезгә. Имаклап бер сүз генә әйтәсем килә. Кем генә нәрсә генә әйтмәсә дә, тарих ул фән. Чын тарих ул чын фән. Һәм тарих фәнне үз кануннары, үз тәртипләре, үз методлары һәм үз чыганаклары бар. Менә бу китапта без академик оешма буларак чын фәнни нигезгә таянып бу чыганакларны сезгә тапшырдык. Менә әле генә әйтелде, ул китап инде күптән безнең институт сайтында Татаровед РФ дип кирсәгез, анда китапханә бүлегендә безнең бу китап инде PDF форматында эленеп тора һәм аны теләсә кем ирекле файдалана ала. Шулай ук, әгәр дә сез үзегезнең район буенча, я үзегезнең гаиләгез буенча, ниндидер нәсел буенча бу китапка нигезләнеп, ниндидер публикация ясарга, я аның ниндидер айрым өлешләрен кайдыр бастырга телисез икән, бездән ризалык бар, бернинди киртәләр, ниндидер авторлык хукуклары дигән нәрсә монда юк, чөнки бу милләт өчен эшләнгән нәрсә, шуңа күрә рәхим итеп файдаланыгыз. Безнең тарихыбыз әйткәнемчә инде бай, искиткеч зур тарихыбыз, безгә бернинди фальсификациялар кирәкми, ул булай да олы горурлыкка лайыклы тарихыбыз, шуңа күрә әгәр дә без чын тарихыбызны кайтара алабыз икән, менә бу чыганакларга нигезләнеп, моннан да артык бер нәрсә дә эшләргә кирәкми, чөнки тарих үзе өчен үзе сөйли. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хәзер Имаклау сүзен Энгель Навапович сезгә бирәм. Рәхмәт бик зур. Пленар өлеш бик матур башланды һәм бик матур дәвам итә. Әле монда секцияләрдә орта салып сөйләшә әйберләре үскәннән үсеп кенә бара. Шуңа күрә әле бернинди дә нокта куярга урын юк дип мин исәплим. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә чыгыш ясаучыларга. Төпле чыгышлар, әйбәт чыгышлар, казаклы чыгышлар әйтергә кирәк. Бигрәк тә мин сөенәм менә безнең мәктәп, безнең залда утырган мәктәп директорлары, тарих укытучылары, тарих белән кызыксанган балаларыбыз утыра, яшь буын утыра. Тарихта әле беренче мәртәбә мондый конференция үтә, Актаныш җирлегендә, как район башлыгы буларак, чын күңелдән сөенеп утырам мин. Шуңа күрә эшебезне дәвам итәчәкбез. Бу пленар эшне төгәлләгәнче рөхсәт итегез, үзебезнең кичкенә безнең бүләкләребезне тапшырып китәргә. Актаныш муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Салихов Радик Арим улы, тарих фәннәре докторы, академик, тарих институты директоры. Рәхмәт итегез. Хисамов Олег Ришат улы, филология фәннәре кандидаты, Ибрахим исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институты директоры урынбасары. Рибадинов Марат Мингали улы, педагогия фәннәре кандидаты, тарих институты директоры урынбасары. Габдрәфипов Илдар Мәхмүд улы, кандидат
исторических наук, тарих фәннәре кандидаты, Күзеев исемендәге этно-тикшеренү институтының этнополитология бүлегенең өлкән фәнни хезмәткәре. Галлямов Рушан Рәхимҗан улы, социология фәннәре докторы, профессор. Хан Галлямов Мөхәммәд Мустафа улы, Уфа шәһәре Киров районының мөселманнар диния оешмасы рәисе. Бик зур рәхмәт. Мин уйлыйм, барыгыз да кушылырсыз. Бу бүләкләр безгә алдан тагын да активрак эшләргә, милләтебез өчен хезмәт күрсәтергә тәрәкиш булыр дип. Хәзер инде берничә практик игъланнар, икенче дәүләт теленә күчсәм гаеп итмәссез. Технические некоторые моменты сейчас, уважаемые участники, всех вас проводят на обед, для вас подготовлены автобусы. Значит, программа конференции сохраняется в том виде, в котором она у вас есть. Единственное, все переносится на 1 час, то есть секции начнутся ровно 2 часа. Просим вас не опаздывать. Zoom-доклады начнутся, значит, после обеда сразу во 2-й секции, в 3-й секции после кофе-брейка. 1-я секция вернется сюда, в этот зал, 2-я секция в техникум, в ресурсный центр, там, где будет